Вакиф Нуруллин. Әгәр син булмасаң. Унберенче бүлек. Рауилнең уйлары күңелендә мәңге уелып калган мәктәп елларына яна әйләнеп кайтты. Классларында Әнәс исемле бер малай бар иде. Тик торганда теләсә кемнең эченә китереп төртә торган гадәте булганга, Тәкә Әнәс дип йөртәләр иде аны. Рауилнең үзенә кагылмый кагылуын, әмма бүтән малайларга, бигрәк тә кечкенәләргә бер дә көн күрсәтми иде инде. Кызлар турында әйткән дә юк. Яннарыннан үткәндә ялгыш та орынмыйча яки шиметмичә үтми. Менә шул Әнәс Рухиягә аеруча хөсетләнә. Юл өстендә туры килмәсә дә, үзе эзләп табып, аның Рауилне хушсыз иткән озын толымнарыннан тартып китә. Шуңа бик ачуы килә Рауилнең. Бутарлап ташлардай булып карап тора. Ләкин шул карап торудан ары китә алмый. Чөнки Әнәстән шикләнә иде ул. Шуңа шикләнә, Әнәс 5нче классны тәмамлаганчы район үзәгендә яшәгән малай. Район һәм шәһәр малайлары сугышка да, телгә дә бик маһир була. Буйга Рауилдән кайтышрак булса да, тәнгә бик таза иде ул Әнәс. Бөтен мускуллары уйнаклап, хәрәкәтләнеп тора. Көч тә бик күп. Мәктәп ишеге алдында ята торган 2 путлы гырны 10 тапкыр рәттән күтәрә. Әй кыланып та карый торган иде соң үзе. Бүтәннәрне этеп-төртеп кимсетүе генә җитми, русча белүен дә атлаган сайын күрсәтергә тырышып, бер сүзен татарча әйтсә, 5не русчалатып кына җибәрә. Русча белүе әйбәт әлбәттә. Ләкин беләм дигәч тә ул тикле үк йөгәнсезләнергә ярамый бит инде. Рухияне аеруча нык кимсетә торган иде ул. Шулай бер көнне Тәкә Әнәс ятсыз рәвештә Рухияның күкрәгенә ырынып киткәч һәм толымнарыннан тартып кызны тәмам интектерә башлагач, Рауил бу хәлгә шик куярга булды. Хәбир бабайдан 2 путлы гыр алып кайтып, бик тырышып күнегүләр ясый башлады. Беренче көнне нибары бер генә тапкыр күтәрә алды ул аны. Анда да шактый озак азапланганнан соң гына күтәрде. Әмма хикмәт кеше җитмәүдә булмаган икән. Рәтен генә белмәгән икән аның Рауил. Бер җаена төшенгәч, эше яхшы ук алга китте аның. Гырны алып кайтканга 4 көн дигәндә, рәттән 5,5 тапкыр күтәрде. Тагын 60 көн шулай тырышса, мөгаен Әнәсне куып та җитәр, 10 тапкыр күтәрә башлар иде. Ләкин гырны алып кайтканга 6нчы көнне тәнәфес вакытында Рухия иптәш кызлары белән тыныч кына сөйләшеп торганда, Әнәс сиздермичә генә аның артына барды да, 2 куллап нечкә биленнән тотып, "Хоп-ля" дип кычкырып куйды. Бу көтелмәгән вакыйлыктан кыты алынып, Рухия шырылдап кычкырып җибәрде. Әнәс авызын йырып, бик зур эш башкаргандай, тантаналы елмаеп, акрын гына китеп барды. Менә шунда Рауилнең түземе төкәнде инде. Укта ятылып тегенең каршына килеп басты да, изүеннән эләктереп алып, "Җиттеме сиңа тәкәтәре юкмы?" диде. Әнәс башта бик азга гына аптырап югалып калды. Аннары шундук кукраеп китте дә, кулыннан килсә кабып йотар дәрәҗәдә мыскыллы елмаеп, "А тебе чего надо, петух голландский?" диде. Шул уңайдан дыңк иттереп Рауилнең ияк астына китереп тә салады. Йодрыгы нык икән каһәрнең, шәбеләкте. Чак кына авып китмичә калды Рауил. Бүтән урында Әнәс шушлай суккан булса, ихтимал йыгылып та киткән булыр иде. Әмма монда бөтен мәктәп укучылары күз алдында һич тә сер бирергә ярамый иде аңа. Чөнки монда Рухия бар. Һәм ул барысында күреп тора иде. Шуңа Рауил аягында басып калды һәм үзе дә тегенең ияк астына берне ямап алды. Йөрәге җитеп Рауил аңа каршы кул күтәрер дип уйламаган идеме, әллә җан ачысы белән Рауил үзе бик нык тондырдымы? Ни булса да булды, кисеп аударган агачтай ауды да китте Әнәс. Шуннан ары ниләр булганын Рауил күрмәде. Әнәскә бер хәл ясамадым микән дип кыты алынып класска кирип китте ул. Икенче тәнәфестә дә класстан чыкмады. Менә директорга Хәнифә Валиулловна янына алып керерләр дә, башта тәмам тирләткәнче тиргәрләр, аннары "Безгә мондый сугыш чукмарлары кирәкми" дип, мәктәптән куып чыгарырлар дип, башын иеп, ут йотып утыра иде ул. Менә шул чакта һич көтмәгәндә кинәт мөгъҗиза булып алды. Башта Рауилнең уң күзеннән йодрык хәтле ут чәчрәп чыкты һәм колагы чыңлап куйды.
Аннары бөтен дөнья караңгыланып китте. Ни булганын да аңлый алмыйча, Рауил берничә секунд өнсезләнеп торды. Ул аңына килгәндә, итәгенә ут капкандай үтәләнеп, Әнәс класстан йөгереп чыгып бара иде. Рауил аның артыннан куып җитәргә ниятләп, ыргылган иде дә, барып чыкмады. Башы әйләнеп китеп, хәлсезләнеп, урынына сыйрылып төште. Хәтәр эләктергән иде аңа Әнәс. Коры кул белән генә сукмаган иде бугай ул. Коры кул белән генә суккан булса, Рауилнең колаклары алай ук чыңлап тормас иде. Колаклары чыңласа да, теше исән калган булыр иде. Аның уң як өске казнасындагы бер теше дә сынган иде ул чакта. Бер теш сынганга карап кына дөнья харап булмый. Анысы шүп тә түгел иде Рауил өчен. Хәнифә Вәлиулловны янына алып кермәсәләр генә ярар иде дип коталынган иде аның ул минутларда. Әнәс кебек калы ятәчләр үзләре башкаларны кыерсытканда гына бик батыр булып кылгана бит алар. Үзләренә кыенга туры килә башласа, хәзер дөньяны сасытып, кычкырырга, мескенләнергә тотыналар дип уйлаган иде. Дөрес хәвефләнгән икән. Шул тәнәфестә үк Рауилне Хәнифә Вәлиулловны янына чакырттылар. Әнәс үлем хәлендәге кешедәй куырылып бетәшеп, директор кабинетында утыра иде инде. Рауил килеп кергәч, бөтенләй еллар дәрәҗәгә үк җитеп, Хәнифә Вәлиулловнага эләктергә тотынды. Аның сөйләвенә караганда, үзендә бернинди дә гаеп юк. Рауил аңа тик торганда бөтен укучылар алдында китереп суккан икән. Теләсә кайсы укучыны чакыртып сорагыз да әйтерләр, мин аңа тырнак белән дә чиртмәдем диде ул. Әнәс бөтен зарын сөйләп биргәннән соң, Хәнифә Вәлиулловна: "Эй малай, мин сине шуның өчен дип укырга алдыммыни? Шулмыни синең миңа рәхмәтең" дигән сыман үпкәле итеп Рауилгә карады да: "Моны ничек аңларга инде, Нәҗметдинов?" диде. Бүтән теләсә кайсы укучы шушы эшне эшләгән булса да, бу тикле гаҗәпләнмәс идем. Ләкин синең җиткән егетнең бала чага шикелле сугышып йөрүең сәер, бик сәер миңа. Я, ничек дип аңларга кушасың бу кыланмышларыңның сәбәбен? Рауилнең шаһиты юк иде. Чөнки аңа Әнәс сукканны берәү дә расламаячак. Аннан куркалар. Килдеков рухияны кимсетте, шуңа суктым мин аңа дип әйтү шулай ук егетлек булмас иде. Шунда аңа бәхетенә каршы Әнәс сугып сындырган теше ярдәмгә килде. Рауил аны истәлек булыр дип кәгазьгә төреп кесәсенә салып куйган иде. Рауил Хәнифә Вәлиулловнага башта шул тешен, аннары авызын ачып, ул тешенең сынган урынын күрсәтте. "Менә миңа тырнак белән дә чиртмәгән шушы Килдеков эше бу, Хәнифә Вәлиулловна. Нәрсә син выдумываешь?" диде Әнәс, тешне күргәч елак тавышы белән шәрелди башлап. "Ялган сөйли ул, Хәнифә Вәлиулловна, мин аңа даже тырнак белән дә чиртмәдем." Шунысы гаҗәп, ул бу сүзләрне әйткәндә аз гына да кызармады. Рауил хәзер нәрсә булыр икән инде дип кота алынып утырганда, Хәнифә Вәлиулловна ипләп кенә: "Ярый, булды, аңлашылды, Килдеков. Сиңа чыгарга мөмкин. Ләкин кара аны, бүтән вакытта алдашма, ярыймы?" диде. "Кем монда алдашкан әле?" дип Әнәс яңадан шәрелди башлаган иде дә, Хәнифә Вәлиулловна: "Бар, Килдеков" дип эшне бик коры тотты. Ул чыгып киткәч, Хәнифә Вәлиулловна Рауилгә карап башын чайкап куйды. "Ай, Нәҗметдинов, килешә торган эшме соң инде шушылай итеп ямсызланып йөрү? Я, әйт әле." "Бик туйдырган иде бит Хәнифә Вәлиулловна. Бөтен мәктәп баласын кимсетеп, җәберләп йөри иде бит ул. Кичерегез инде, Хәнифә Вәлиулловна, кызыбрак киткәнмен. Ләкин барыбер шулай бер өйрәтеп алу кирәк иде аны. Шунсыз тыначак түгел иде ул." "Мин сине аңлыйм, Нәҗметдинов. Ләкин кабатлап әйтәм, ничек кенә булмасын, бөтен мәктәп укучылары күз алдында кул күтәрергә тиеш түгел идең син аңа. Сез бит өлкән класс укучылары, түбән класслар сездән үрнәк ала бит. Син бүген нинди үрнәк күрсәттең инде аларга?" "Әйбәт үрнәк түгел инде, Хәнифә Вәлиулловна." Хәнифә Вәлиулловна шул сөйләшүдән соң ул мәсьәләгә бүтән әйләнеп кайтмады. Иң мөһиме шул, үпкә саклап йөрмәде, мөнәсәбәтен үзгәртмәде. Әнәснең исә кикриге шиңде шуннан ары. Рауилгә генә түгел, бүтәннәргә дә алай бик кагылмый башлады. Рауил үзе дә 10-чыны тәмамлаганчы Хәнифә Вәлиулловнаның кәефен кырмаска, гел тәртипле генә булып йөрергә уйлаган иде. Тик ул уйлаганча барып чыкмады.
Тагын бер тапкыр ялып кызарып, Хәнифә Вәлиулловна каршында басып торырга туры килде әле аңа. 12-нче бүлек. Октябрь бәйрәменә каршы көнне алар бергә кайтырга сөйләшкәннәр иде. Рухия иптәш кызларыннан чак кына арткарак калып чыгармын дигән иде. Ләкин Рухия сүзендә тормады ул көнне. Рауил аны әлеге күпер төбендәге әрәмәлектә тәмам караңгы төшә башлаганчы көтте. Аптырагач, Шүкәйгә кире барып, интернатта торучы кызларның әнкәсе Нурҗамал ападан сорарга мәҗбүр булды. Нурҗамал апа башта кычкырып килде, аннары: "Егет булсаң, мут булырга, ике күзең ут булырга кирәгенем, авызыңны ачып йөрмә, яме. Рухияның кайтып киткәненә 5 булдыр инде, иптәшләреннән бер дәрес алдан ук китте ул", диде. Аңа шанырга була, чөнки ул инде интернатны гөл итеп, юып-җыеп чыгарып, өенә кайтырга әзерләнеп тора иде. Рухияның әнә шулай сүзендә тормый кайтып китүенә бик нык аптырады Рауил. Ни булды икән, нигә алай итте икән дип, сәбәбен белергә бик теләсә дә, белә алмады. Ахырында ул, әллә бу шайтан кызы берәр бүтән егет белән йөри башлаган микән дигән фикергә килде һәм шул мәсьәләне ачыклау өчен иртәгә октябрь бәйрәме көнне кич укмаска барып карарга булды. Мәктәптән кайтышлый да, кичен атларны кырга илткәндә дә, иртән атларны эзләп йөргәндә дә гел шул укмаста булачак очрашу турында уйлап баш ватып йөрде ул. Аның фикеренчә, ул очрашу менә булайрак булырга тиеш иде. Кич караңгы төшкәч, председатель Фәйрүзә апасы җигеп йөри торган юртак карлыгачка атлана да Рауил, җире туңган укмас урамын дер селкетеп чабып, туп-туры Рухияләр капкасы төбенә барып туктый. Аннары атын тегеләрнең капка баганасындагы бөҗрәгә бәйләп куеп, өйләренә барып керә һәм егетләрчә кыюгына әйтеп: "Гафу итегез, Басирова Рухия шушында яшиме?" дип сорый. Аның тавышын ишетү белән турьяктан Рухия үзе балкып килеп чыга да: "Бәй, Рауил абый, син икәнсең ич, ничек башың җитеп килеп чыгасы иттең? Әйдә, түргә уз", дип Рауилне кыстый башлый. "Рәхмәт, Рухия", ди аңа Рауил, түргә үтмичә генә. "Анда ук үтеп тора алмыйм. Клубыгызга бәйрәм кичәсен карап китергә дип кенә килгән идем. Тик менә атымны куеп торырга урын юк. Әти-әниеңнәр рөхсәт итсә, сезнең ишек алдында калдырып торырмынмы әллә дип кенә керүем иде." Рауил шушы сүзләрне сөйләп торган арада Рухияның әтисе белән әнисе дә турьяктан ишек катына киләләр. "Бу абый ташы елганыкы", ди аларга Рухия. "Ул да Шүкәйдә 8нче класста минем белән бергә укый. Теге миңа бәйләнеп йөдәткән тәкә әнәсне шушы егет акылга өйрәтте дә инде. Велосипедына утыртып йөри торган кеше дә шушы була инде." Ди Рухияның әтисе, моңарчы шактый кырыс карап торган булса да, кинәт дустына елмаеп җибәреп: "Бик әйбәт алайса, бик әйбәт. Әйдә, Никәш, мактап йөрисең икән әле, как раз ашарга гына утырган идек. Әйдә, клубка җитешерсең әле. Син давай, кажаныңны сала тор. Мин хәзер атыңны ишек алдына урнаштырып керәм." Рауилне барыннан да күбрәк гаҗәпкә калдырганы шул, әнисе гел Рухияга охшаган икән. Буйсыны да, төсе бите дә, хәтта елмаюы да нәкъ менә Рухиянеке инде. Бер дә 16 яшьлек кызның анасы димәссең, тавыша алмаганда, картаймаганда. 20 яшьлек кызлардан һич тә ким түгел. Тик менә чәчләре генә агара төшкән иде. Алары да шул әтиләре теге вакытларда тәртәдән ычкынып йөргәндә генә агаргандыр күрәсең. Рухиягә дә, әнисенә дә шактый зур борчулар китергән кеше булгач, Рауил аларның әтиләрен ничектер усал, ямьсез, нурсыз әдәмдер дип уйлаган иде. Ул бик мәхәббәт гәүдәле, каратут чибәр йөзле, таза, ыспай кеше икән ләбаса. Ишәүләшеп кыстый бәйрәм ризыклары инде ничә елдан бирле Рауилның төшенә дә кермәгән ит бәлеше, аппак оннан йомыркага изеп кенә пешерелгән кыш теле, тарык ыстыбые һәм юкә балы белән сыйланганнан соң, Рухия Рауилне клубка бәйрәм кичәсенә алып китә. Юлда ул тагын бер кат: "Ничек башың җитеп киләсе иттең, Рауил абый? Молодец! Югыйсә минем үземне генә клубка мәңге җибәрмәячәкләр иде бүген. Тоткындагы кыш шикелле бер кая чыга алмый утырасы идем", дип Рауилне мактап куя.
Рухияның әти-әниләре генә түгел, укмасының егетләре дә киң күңелле, ачык йөзлеләр икән. Равилнең клубка килеп керүен күреп алуга, дәррәү кубып, кул биреп күрешеп чыгалар да, «Я, нинди һөнәрең бар, агайыны?» дип сорыйлар. «Аккордеонда уйный беләм», ди Равил. Ялбырак кына. «Булды инде алайса», дип куанышып тегеләр минут эчендә Равилгә өр-яңа аккордеон китереп тоттыралар. Барлык телләре дә төзек микәнлеген белер өчен Равил башта булай гына шыгырдатып тикшереп ала, аннары башын чак кына кыңгыр салып, алмагачны уйнап җибәрә. Ул уйный башлауга, бөтен клуб тып-тын калып, сокланып тыңлап тора. Аннары барысы да бер юлы җырлап җибәрәләр. Алмагачым алма бирми гел кырган чыбыккына, булды минде сайрар кышлар, сайрамыйм чыгып кына. Тик Рухия генә җырга кушылмый. Равилнең шулай дәртле итеп, бөтен кешенең күңеленә үтәрлек итеп, уйнавына куанып һәм хайран калып булса кирәк, клубны бер үзе балкытып, елмаеп кына утыра. Равил клубтагыларны байтак җырлатканнан соң, аның янына килә дә, колагына гына пышылдап, «Рәхмәт, Равил абый, булдырасың икән үзеңдә. Тик нигә соң мәктәптә тәнәфес вакытларында бер тапкыр да уйнаганың юк синең?» ди. «Мәктәпнең аккордеоны юк бит, Рухия», ди аңа Равил. «Тальян гармун гына бар бит анда. Ә мин гармунда юньләп уйный белмим. Шулаймы ни?» ди аңа кыз, исе китеп. «Ярый инде алай булгач, ә хәзер әйдә, бишле биюне уйна әле, Равил абый. Биим әле бер рәхәтләнеп. Бүтән чакта биим дисәң дә укмаста рәтле уйнаучысы юганың. Әйдә, Рухия», ди Равил, куанычыннан үзе дә биеп китәр хәлгә җитеп, һәм илаһи бер дәрт белән кыз тораган көйне сыздырып җибәрә. Менә гадәтенчә горур гына, үз дәрәҗәсен белеп кенә атлап, Рухия уртага чыга һәм күбәләктә җиңел генә җилпенеп биеп китә. Барысының да игътибары шул озын толымлы чибәр кызга юнәлә. Барысы да ачкан авызларын ябарга да онытып, аңа карап торалар. Бу тикле дә җиренә җиткереп бир икән кеше. Үзләренең ташы елга кызларында авылларына килгән кунак кызларны да бик күп мәртәбәләр биеткәне бар Равилнең. Әмма бер кайчан да бер кемне дә менә шушлай рәхәтләнеп, бер дә көч куймыйча биетә алганы юк иде әле. Ул хәзер көй һәм аны ничек уйнау турында бөтенләй уйлап та карамый. Барысында бармаклары үзләре башкара. Хәтта аккордеонын да тартып сузып тормый, бәлки үзеннән үзе шулай нәкъ кирәгенчә генә тартылып, сузылып тора. Рухия биеп туктаганнан соң бөтен клубны дер селкетеп кул чабалар. Аннары бүтән кызлар бии башлый. Аларга да рәхәтләнеп, ару тавыны белмичә уйный Равил. Шулай байтак җырлашканнан һәм биешкәннән соң, кино буласы дип, клубтагы халыкны шул исәптән Равил белән Рухияны да куып чыгаралар да билет сата башлыйлар. «Кинога керәбезме?» ди Равил Рухиясенә. «Әлбәттә керәбез», ди кыз. «Александр Матросовны карамый калдыралармы соң? Мин аны Казанда яшәгәндә 5 тапкыр караган идем инде. Ләкин тагын 25 тапкыр карарга да риза», ди. Кыз Равилне култыклап ала. Алар билетка чират торучылар сафына килеп басалар. Ләкин чиратлара җиткәч, Рухия кинәт сискәнеп китә. «Бәй, акча алып чыгарга онытканмын бит мин, Равил абый», ди. Ә Равилгә шул гына кирәк тә. «Борчылма, Рухия», ди ул, бер дә исе китмичә генә. «Хәзер мин үзем алам». Һәм ул шунда үз өлешен акчалатагына алырга акылы җиткәнгә чын күңеленнән куанып куя. Хикмәт менә нәрсәдә. Равилләрнең ташы елгасында колхоз яралганнан бирле килә торган бер гадәт бар. Һәр елның октябрь һәм май бәйрәмнәре көннәрендә авылның әле яңа гына туган балаларыннан алып, тәнендә җаны булган карт-карчыкларына тикле колхоз хисабына бәйрәм ашы әзерлиләр. Ул ашны мәктәп балаларына көндез мәктәпкә алып килеп ашаталар. Олылар мәҗлесе кич иштан соң үткәрелә. Ә кеше арасына чыгып йөри алмаган карт-карчыкларга һәм имчәк балаларына тиешле өлешләрне җан башына 200 грамм ит, ярты кило ипи, токмачлык он, күпмедер бәрәңге, туган тумачалары һәм әти-әниләре колхоз амбарына барып алып кайта. Кыскасы, берәү дә өлешсез калмый.
Ташы елга халкы шуңа күрә әлеге бәйрәм көннәрен һәр вакыт сагынып, көтеп ала. Ул бәйрәмнәрнең тагын бер үзенчәлекле ягы бар. Колхозда эшләүчеләрнең һәр кайсына шулай ук колхоз исәбеннән һәм шулай ук бушлай берәр шәкүшкә ак аракы бирелә. Үзе мәктәптә укып йөрсә дә, колхозда зурлар белән эшләгәнлектән Равилгә дә яздырган иде аны Фәйрүзә апасы. Һәм ул менә бу кичтә Ташы елгада зурлар белән бергә бәйрәм табыны артында утырырга тиеш кеше иде. Ләкин Равил акыллы җитеп, ул мәҗлескә бармаска булды. Үзенә тиешле ит белән ипине әнисен җибәреп әйберләтә генә алып кайтарырга, аракысын китап дәфтәрлек булса да ярар дип Самат абыйга сатарга булган иде. Менә шуның акчасы ярап куйды хәзер. Равил шытырдап тоткан унлыкны сузып, кассадан 2 билет алды да, Рухияны култыклап клубка керде. Кино карап утыралар. Күзләре экранда булса да, күңеле белән Рухиясенең кирфек какканына тикле тыеп утыра Равил. Хәтта йөрәк тибешенә кадәр ишетеп тора. Менә шулай аның җылысын тыеп утырудан да рәхәт нәрсә мөгаен юктыр да һәм була да алмас кебек Равилгә. Һәр хәлдә мондый искиткеч рәхәт минутларны үз гомерендә бары тик икенче кат кына кичерә әле. Беренче тапкыр мондый зур рәхәтне Шүкәйдә, клуб тәрәзәләрен каплап, көндез мәктәп балаларына күрсәтелгән кино вакытында Рухия белән рәттән утырганда татыган иде ул. Бүген исә шундый ук шатлык тойгыларын Укмас клубында кичереп утыра. Экранда сугыш бара. Туплар шартлый, бомбалар ярыла, кешеләр үлә. Алар да нәкъ Равил кебек, Рухия кебек адәм балалары бит инде. Араларында нәкъ менә шушылай Равил Рухияны сөйгән кебек берәр кызны яратып йөргәннәре һәм шул яратуларын нәкъ менә Равил кебек сөйгән кызларына әйтергә йөрәкләре җитмичә, сугышка китеп барганнары һәм хәтта шунда һәлак булып мәңгегә ятып калганнары да күптер әле. Үзе сугышка киткәннән соң дөньяга килгән улларын һәм кызларын бер генә мәртәбәдә күрә алмыйча, бу дөньядан китеп барганнары да аз түгелдер. Уйлый башласаң, чәчләрең үрә торырлык хәлләр баса. Киноның иң киеренке урыны якынлаша. Душманны чигендерер өчен бүтән бер нинди чарада калмагач, Матросов туктаусыз ут чәчеп торган амбразурага таба шуыша башлый. Хәзер ул аны үз күкрәге белән капларга тиеш. Ара һаман якыная. Япь-яшь егетнең гомере мәңгелеккә киселергә санаулы секундлар гына калып бара. Ул да менә Равил Рухияны сөйгән шикелле итеп, өзелеп берәр кызны сөйгән булгандыр. Хәзер ул үлеп калачак. Әнә Александр амбразурага якын ук килеп җитте. Әнә шул чак кинәт сискәнеп китеп, Рухия Равилгә тагын да ныграк сыенып куя һәм уттай кайнар куллары белән аның кулын кысып ала. Курыкма, Рухия, ди Равил ниһаять үзен кулга алып. Чын үтереш түгел бу, кинода гына шулай күрсәтәләр аны. Матросов бик кызганыч бит, ди аңа Рухия. Күрә торып, үлемгә барды ич, ә син аның урынында булсаң, шулай эшләргә йөрәгең җитәр идеме, Равил абый? Җитәр иде, Рухия. Ә мине калдырып китергә кызганмас идеңмени? Нәкъ менә шул сине сөйгәнгә күрә күкрәгем белән каплар идем дә инде мин ул амбразурны. Моны ничек аңларга, Равил абый? Моны дошман тизрәк җиңелсен дә, син дә, дөньядагы бүтән барлык намуслы кешеләр дә бәхетле яши башласын өчен шулай эшләр идем мин. Синсез миңа бик күңелсез булыр бит, Равил абый. Башта әлбәттә шулайрак булыр инде, ләкин тора бара ияләшер идең әле. Исеңә төшкәндә мине сагынып сөйләр идең. Сөйләр идеңме? Әлбәттә сөйләр идем, тик минем сине һич кенә дә үтерәсем килми, Равил абый. Мин үзем дә үләргә атлыгып тормыйм, Рухия, әмма шулай кирәк булса, һич икеләнеп тормас идем. Ахыр чиктә беребез дә мәңгегә килмәгән бу дөньяга. Беркемгә дә зыян да, яхшылык та итмичә, үз мәнфәгатеңне генә кайгыртып, үзең өчен генә озак еллар яшәп үлгәнче, аз яшәп, ләкин шул вакыт эчендә дә кешеләр сагынып сөйләрлек берәр эш калдырып үлүең 100 тапкыр артыграк минемчә. Бәлки шулайдыр да. Ләкин мин үзем дөнья шаулатып, яшь кенә көйгә бу якты җир йөзеннән китеп баруга караганда, озак яшәп, тыныч кына итеп китеп баруны артыграк күрәм. Рухияның былай фикер йөртүе гаҗәбрәк тоела Равилгә. Бәхәсләшәсе килә аның бу хакта.
Ләкин ул кызның күңелен кырмас өчен бәхәсләшеп тормый. Кино беткәч, укмас яшьләре тагын җырлашырга һәм биешергә телиләр. Рауилне сырып алалар да, әйдәле агайны, уйналы тагын, рәхәтләндер әле безнең күңелләрне диләр. Таңга кадәр уйнарга да риза Рауил. Ләкин бүген бүтән уйнарга ярамый аңа. Һич тә ярамый. Әгәр ул хәзер уйный башлап, тегеләрнең күңелләре булганча уйнаса, кичәдән таралышканда яшьләрнең аңа иртәгә дә киләме дияргә онытып куюлар да мөмкин. Ул аларның онытуын һич теләми. Чөнки Рухия белән бергәләп кино карар өчен тагын укмаска килергә кирәк аңа. Кыстауыгыз өчен бик зур рәхмәт дуслар ди ул укмас егетләренә һәм кызларына. Ләкин хәзер үк кайтып китәргә кирәк шул миңа. Атлар көткән җирдән, кырдан гына килгән кеше мин. Шулай дигәч, хәлен аңлап, аны артык кыстамыйлар. Алайса артык тоткарлап булмый икән шул. Ләкин кара аны агайны, безне онытып бетермә, башка вакытларда да килеп чыккала шулай, яме? Дип җыйнаулашып, озатып калалар. Әлбәттә, Рухия дә Рауил белән чыга. Капка төпләренә кайтып җиткәч, Рауил тегеләрнең ишек алларыннан атын алып чыкканчы, Рухия урамда көтеп тора. Рауил атына атланырга әзерләнә башлагач, янына килә дә, рәхмәт Рауил абый, күңелләребезне ачтың ичмаса бер, тагын шулай кил, яме? Ди. Киләм, Рухия, киләм алтыным, ди аңа Рауил. Шул сүзләрне әйтә дә, кызны йомшак кына кычып, бит очыннан гына үбә. Аннары, сау булып тор, Рухия, хәерле төн сиңа, дип, ялт кына атына менеп атлана. Ат таптап китмәсен өчен кыз читкәрәк тайпыла да, сиңа да шулай, Рауил абый, адашмый гына атларың янына кайтып җит инде, яме? Ди. Хәзер мине бернинди җин пәриләр дә адаштыра алмаячак, Рухия, ди аңа Рауил. Һәм ул төнге тын урамны тояк тавышына күмдереп, атын юртып кайтып китә. 13-нче бүлек. Әйе, 7 ноябрь таңында кырдан атларны җыеп йөргәндә, Рауилгә бөтенесе дә менә шушылай ипле генә, ансат кына булыр төсле тоелган иде. Ләкин бу очракта аның хыялы белән чынбарлык бер-берсеннән чамасыз ерак булып чыктылар. Ярый әле адәм баласының бер яхшы ягы бар. Ул киләчәген һәр вакыт бүгенгедән әйбәтрәк, матуррак итеп күз алдына китерә. Шуны тели, шулай булырына чын күңеленнән ышана. Шул ышаныч, шул өмет нинди генә кыен чакларда да аңа көч һәм рух биреп тора. Һәм беренче карашка бөтенләй мөмкин булмаган эшләрне дә башкарып чыгарга ярдәм итә. Моның шулай икәнлеген расларга кирәк булса, Рауил бик күп дәлилләр китерә алыр иде. Әлеге шул 8-нчедә укый башлавы да нигездә якты өмет һәм матур хыяллар белән бәйләнгән иде бит аның. Соңыннан да үз гомерендә андый хәлләрне күп кичерде Рауил. Ләкин кайчакта дөньяны һәм кешеләрне гел алда гөл итеп кенә күрү дә бик үк ярап бетми икән. Рауил ул чакта нәкъ әнә шулай бар кешедә әйбәт дип хыялланып йөрү аркасында харап була язды да инде. Атларны көтүлеккә уҗым кырына илтеп, ул елларда авыл җирендә октябрь бәйрәме көннәрендә дә эшлиләр иде, тышаулап җибәрде дә, Фәйрүзә апасы җигеп йөри торган әлеге карлыгачка атланып, укмаска китте Рауил. Укмасның басу капкасы төбенә барып җитеп, иртәнге хыялларын тормышка ашыру мәсьәләсе каршына килеп баскач, кавышады да калды. Бәйрәм кичендә Рухияләргә ни йөзең белән тик томалга барып кермәк кирәк тә, ничек кыюлыгың җитеп сүз башларга кирәк. Үс башы арурак булса да бер хәл иде әле, ләкин киеменең дә рәте юк ичаның. Өстендә шул 42-нче елдан бирле кия торган шинеле дә колхоз биргән брезент кажан. Аягында шулай ук колхоз алып биргән резин итекләр. Бүрге булай ярыйсы кебек тә тик бер бүрек белән генә эш бетмилә баса. Аннары бүрек вакыты да түгел ишәле. Төнлә суык булганга, ат көтүчесе булганга гына киде бит Рауил аны. Киемем сәләмә булса да, күңелем изгелектә минем. Яратам мин сине, Рухия, дип әйтә алмый бит инде ул аңа. Юк, юк. Өйләренә барып күрү турында уйларга да ярамый. Нишләргә соң? Әллә борылып кайтып кына китергәме?
Алай итү ансаттасың, әмма ашыклыйсы мәсьәләсе бар ишәле аның. Аннары Рухиянең кичә көтүп торам дип тә көтмичә кайтып китүе дә бик сәер бит әле. Басу капкасы төбендә әнә шулай байтак басып торганнан соң, ниһаять атны калдырып торып булмасмы дип, укмасның конюшнисына барырга булды Рауил. Шунда барып, каравыл өенә керде дә, каравылчыга сакал-мыегына атна 10 көн пәке тимәгән агач аяклы, чандыр гына гәүдәле бер абзыйга гызырын әйтте. Карап торышка өтек кенә булып күренсә дә, хәйран акыллы һәм ипле кеше булып чыкты ул агай. Син, ылан, кино карарга килдем дигән булып мәтәштермә инде, яме? Диде Рауилгә. Бик сизеп торам, кызлар күзләргә килгәнсең син. Түлке кара аны, безнең укмас егетләре әтәшрәк халык. Алай-былай бәйләнешеп китә күрмә. Шулай диде. Рауилнең атын конюшняга куеп торырга бер сүзсез риза булды. Аннары авыл агайларына хас булганча, барысын да җентекләп сораштыра башлап, Рауилнең заманында Ташы елгада колхоз председателе булып эшләгән Нәҗметдинов Нуриәхмәт малае икәнен белеп алгач, бөтенләй үк ачылып китте дә, Карлыгачның алдына падаукасы белән сулыга тикле китереп куйды. Клубтан кайтышлый үзеңә дә бәрәңге күмеп торырмын. Әкәкҗе, Нуриәхмәт малае дисең бит. Һәй, бар безнең Нуриәхмәт белән дөньяны дер селкетеп, синең шикелле егет булып йөргән чаклар, диде ул туктаусыз сөйләнеп. Ну, душа да кеше синең атаңнан, Олыга олыша, кешегә кешечә була белә торган бик та простой, бик тә әгълә җаные мәрхүм. Син үзең ничектер анысын белмим, но атаң белән утка да, суга да керергә мөмкин ие. Туп-туры укмас клубына барып керергә йөрәге җитмәде егетнең. Минем шикелле сәләмә киемлеләр бармы икән бу авылда? Булса керермен, булмаса борылырмын да кайтып китермен дип, башта шактый гомер клуб тәрәзәсеннән карап торды. Шунда бер очтан Рухияне дә күреп булмасмы дип өметләнгән иде. Карый торгач, менә нәрсә мәгълүм булды. Рауил шикелле брезент кажанлылар да бар иде клубта. Күп түгел, әмма бар. Ләкин менә Рухияне күрә алмады анда Рауил. Хәер, кеше дә бик күп иде шул клубларында. Аяк басар урында юк, дыңгычлап тутырылган диярсең. Шулай булса да, ничектер җаен табып, биешеп яткан була үзләре. Ярар, бәлки ул олгып шмактарак утыра торгандыр. Тәвәккәлләп кирип карарга кирәк. Башкалар әнә брезент кажан белән кергән бит әле. Шулай булгач, мин нигә кермәскә тиеш? Мин дә әллә кайдан килмәгән ләбаса, күрше авылдан гына дип, үзен үзе кыдрәтләндереп җибәрде дә, кыяр-кыймас кына барып кирде Рауил. Исәнмесез диде. Үзенә калса, шактый кычкырып та әйткән шикелле иде. Ләкин әллә ишетмәделәр, әллә ишетеп тә игътибар итмәделәр, сәламен алу түгел, хәтта борылып караучы да булмады Рауилгә. Ә ул юләр иртән хыялланып йөргән чагында күтәреп угылмасалар да, бик хуплап каршыларлар дип уйлаган иде. Кая ул сиңа нинди һөнәрең бар дип сорау да, кая анда аккордеон китереп тоттыру. Мәхшәр көнендәге төсле ду ызгы киләләр. Ташы елга егете Рауилгә генә түгел, Мөхәммәд пәйгамбәр үзе килеп керсә дә, аңа да әйләнеп карамас булар. Гомере буена клубсыз кечкенә генә авылда яшәп, мондый шау-шулы йөзләгән кеше сыйдырышлы клубларны күреп өйрәнмәгәнгә, Рауил бер кавым тәмам югалып ишек төбендә торды. Азрак ияләшә төшкәч, колагына аргы башта сәхнә тирәсендә гармун уйнаган тавыш кирде. Ләкин гармунчысы алай шаккатмалы музыкант булырга охшамаган. Көе бик зәгыйф чыга иде. Укмаста бәйрәмгә үзләренең электр станциясе эшли башлаячак дип сөйләгәннәр иде, чын булган икән, клубларында 4 бөртек электр лампочкасы да янган була. Исемнәре генә лампочка инде. Яктылыклары сукыр тышкан утыннан бер дә алай әллә ни артык түгел. Хәер, бер караганда аның шулай булуы Рауил өчен уңайрак та булып чыкты әле. Гөл төнлә ат көтеп, аның күзләре караңгыда да күрергә күнеккән инде. Аның каравы Рауилнең үзенә беркем дә игътибар итми.
Әгәр якты булса, бу нинди йолкыш икән тагы дип, укмас егетләре дә аның белән кызыксына башлар иде. Рухия клубка көтмәгәндә килеп керде. Килеп тә керде, клубны балкытып та җибәрде. Кара син аны. Егетләре дә Равил уйлаганча ук ваемсыз һәм мәгънәсез түгелләр икән ләбаса. Үзләренә кирәккәндә күзләре дә бик шәп күрә, матур гына исәнләшә дә беләләр икән. Рухия бусагадан атлап үтәргә дә өлгермәде, 5-6 егет сырып та алды үзен. Читтәрәк булганлыктан Равил аларның сүзләрен ишетми, әмма кыяфәтләрен бик яхшы күрә. Барысы да шат, барысы да кызның әмерен үтәргә әзер булып, авызларын ачып, Рухиягә карап торалар. Рухия, гадәтенчә, дәрәҗәсен белеп кенә җайлы гына кылана. Үзен шул кадәр күп егет сырып алганга бераз уңайсызлана да булса кирәк. Бит алмалары алсуланып, кызарып чыккан. Башында матур бизәкле ефәк косынка, аягында биек үкчәле нәфис туфлиләр. Өстендә өр-яңа аксыл сыры көзге пальто. Шуңа ул үсләренә сырма кигән, башларына сыры мамык шәл япкан авыл кызлары арасында балкып һәм әллә кайдан аерылып тора. Равилнең аны мондый әйбәт киемнәр кигән чагында бер дә күргәне юк иде әле. Әнисенең кибетче, әтисенең инженер икәнен белсә дә, булай ук бай кешеләрдер дип күз алдына да китермәгән иде. Рухия мәктәпкә нәкъ авыл кызлары сыман өстенә сырма, аягына кыры көннәрдә зәңгәр брезент туфли, яңгырлы көннәрдә иске резин итек киеп, башына гади косынка бәйләп йөри. Шуңа ул чакта Равил үзе белән бу кыз арасында әллә ни зур аерма сизми иде. Ә менә хәзер ана шушындый затлы киемнәрдә күргәч, бөтенләй аптырап калды. Үзе белән шушы чибәр кыз арасындагы аерма җир белән күк арасы кадәр булды да куйды. Нишләсен инде ул хәзер бу хәлендә? Ничек итеп брезент кажаны белән шушындый шәп киемле кыз янына барсын? Гөнаһ шомлыгына каршы нәкъ шул чакта гына уты да яктырып китте хәерсез. Сиздерми генә чыгып сызырга да мөмкин түгел. Рухияны сырып алган әрсез егетләр бераздан төрле якка таралыштылар. Әмма бер кыз гына һаман Рухия янында калды әле. Кыланышын гына кара синаның яшь әтәч кебек бер урында туктаусыз таптанып торган була бит әле. Зәхмәт. Ак күлмәгенә таккан кара галстугы күренеп торсын диптер инде, пальто тимәләренә хәтле шишеп җибәргән булган. Төсе бите былай ярыйсы гына чибәр күренүен. Буйга да Равилдән ким түгел, ләкин тәнгә бик ябык. Элеп киптергән шикелле. Хәер, буйысыны кадалып китсен иде әле. Ә менә көлүенең бер рәте чираты юк инде. Карт алаша кешне диярсең. Беләсе иде. Кем икән шул кипкән балык? Равилдән 5-10 яшькә олырак икәнлеге бәхәссез. Анысы әллә кайдан кычкырып тора. Кем икән ул? Кыланышларына үзен чамасыз иркен тотуына караганда шушы укмасныкы булырга охшый. Ә киемнәре шәһәрнекенә тартым. Башында сәләмәрәк кенә булса да эшләпә, аягында кара хром ботинка, ә өстендә көзге кара пальто. Анысын да әле күптән түгел генә алган булса кирәк. Бер дә кыршылган җире сизелми. Һәр хәлдә Равил шикелле ватылып, көн-төн колхоз эшендә эшләп йөргәнгә охшамаган бу. Их, үз авылларында булса, бик тиз белер иде Равил аның кем икәнлеген. Авыз җәйдереп, Рухиясы янында шулай озак лыгырдатып тотмас иде. Ташы елга түгел шул бу. Кара инде син ул имансызны. Әрсезләнеп, сөйләштереп тору гына җитмәгән, бултыклап угалды бит кызны. Әнә туп-туры монда таба алып килә башлады. Кеше азрак почмакка алып кирип, бөтенләй иркенәеп сөйләшмәкче була ахрысы. Тукта. Юрий каршыларында басып торыйм әле. Рухия мине күрер микән? Күрсә нәрсә дияр икән дип, тегеләрне күрмәгәнгә салышып, Равил үз турына килеп җитүләрен көтергә булды. Менә алар аның турына килеп тә җиттеләр. Менә үтеп тә киттеләр. Күргәндерме Рухия Равилне, юктырмы, ләкин бер сүз дә дәшмичә үтеп китте. Равилнең күреп торып та сүз әйтергә йөрәге җитмәде. Тегеләр арырак почмакка үттеләр дә туктадылар. Эшләпәсе туктаусыз нидер сөйләнә,
Рухиясе мөкиббән китеп тыңлап тора. Шырык-шырык көлгәләп куя. Беләсе иде. Рухия тикле Рухияны шулай кычкырып көлдерерлек итеп нәрсәләр сөйләргә була икән. Кыяфәтен генә кара әле син аның. Эшләпәсен көязләнеп кыңгыр салган, күн перчаткасын кулына тоткан да сайрапмы сайрый. Гармунчыларын гына күрә әле син буларның. Һич тә тегеләр сүзен ишетергә ирек бирми. Бүре улаган тавышлар чыгарып акырта. Начар гармунчының һәр вакыт шул инде аның. Осталык белән, моң белән алдыра алмагач, гармунның бар булган бакаларын акыртып, яхшы уйнаган атлы булып күренергә маташа. Эх, үзләренең ташы елгаларында булса, менә хәзер үк Рауил аның янына барыр. Кая агайны, син чак кына ял итеп тор. Мин дә аз гына кычкыртып карыйм әле дигән булыр. Ипләп кенә үзенең аккордеонын сыздырып. Юк, сыздыра алмый шул инде ул аны. Юсуф абыйсының теге чакта алыш-бирешкә ни өчен алай ансат ризалашуы соңыннан ачыкланды. Үзе уйнар өчен тырышмаган икән ул имансыз. Велосипед белән алмашып алуына атна 10 көн дигәндә, Рауил аккордеонының башына тәки җитте бит. Казанга илтеп саткан да, шуның акчасына өр-яңа велосипед алып кайткан иде ул. Ну, шәп нәрсә булып чыкты малай синең ул нәмәстәкәең. Талчык базарына барып кирүем булды, минуты белән алып киттеләр. Менә шушы әле яңа заводтан чыккан велосипедне алгач та, тагын искерәк бер велосипедлек акчасы калды әле, дип Юсуф абзый үз-үзе белән әйтте Рауилгә. Рауил шуларны уйлап торганда, аның ризасызлыгын сизгәндәй, гармунчы гармунын акыртуны азрак киметә төште. Әнә Рухия янында торган теге кала ятәшнең дә кайбер сүзләре ишетелә башлады. Ләкин Рауил аңлый торган итеп түгел, ниндидер чит ят сүзләр белән сөйли ул. Деканат, доцент, кафедра мөдире, ассистент. Ике сүзнең берендә әнә шулай дип кенә җибәрә. Юк. Былай булгач, Рауил ише авыл малае гына түгел инде бу. Мөгаен берәр югары уку йортында укучы студент булырга тиеш. Ай-яй-яй, эшләре шәп түгел бит Рауилнең былай булса. Хөртияның хәлләре. Ни өчен дисәң, кызлар өтек кенә студентларга да Алланың үзенә караган шикелле карый бит. Узган ел студентларның ял вакытында, заманында Шүкәй мәктәбендә укып, соңыннан төрле уку йортларында укырга киткән студентлар белән очрашу кичәсе булган иде. Шунда өлкән класс кызлары очрашуга килгән студентлар тирәсендә әйләнчек сарыклар сыман йөрделәр. Рухияне авызына караткан әлеге эшләпә күрер күзгә дә алай бөтенләй үк бетереп ташларлык нәрсә түгел. Килешле генә кылыч борын, тигез ак тешләр, чиста түгәрәк йөз. Күзләре моннан бик үк ачык күренми күренүен, ләкин алары да бөтенләй үк нурсыз булырга тиеш түгел. Бөтенләй үк нурсыз булса, Рухия аның белән былай озак сөйләшеп та тормас иде. Андый теләсә кем белән теләсә нәрсә сөйләшә ала торган талымсыз бәндә түгел ул. Кыланышларына караганда, эшләпәнең Рухия белән беренче генә сөйләшүе булырга тиеш түгел. Беренче генә сөйләшүе булса, үзен бу тикле иркен тотмас иде. Бигрәк йомыкый булды шул Рауил. Инде 2 айга якын бергә укып, ничә тапкыр мәктәпкә бергә барып, бергә кайтып йөреп, тәки шушы көнгәчә егетең бармы синең Рухия дип сорарга йөрәге җитмәде. Кыз гел үзе белән бик ачык булып, чын дусларча сөйләшеп йөргәч, бүтән кеше белән дә ул шулай була аладыр дип уена да китермәде. Ул әнә эшләпә белән дә бик рәхәтләнеп ләштит сатып тора. Ичмаса, Таня белән Васимә дә клубта күренмиләр. Монда булсалар, алардан гына сорашып, мәсьәләне ачыклар иде дә кайтып китәр иде. Теге юнсыз гармунчылары танцы көе уйный башлады. Клубтагы яшьләр уртада буш ара калдырып, стена буенарак сыйыныштылар. Аннары эшләпә Рухияны култыклап, шул буш урынга алып чыкты. Һәм алар танцевать итәргә керештеләр. Алар артыннан бүтәннәр дә иярде. Үзе туктаусыз бөтерлә, үзенең күзләре гел Рухиядә эшләпәнең. Гашык икәнлеге әллә кайдан кычкырып тора. Рухия белән бию аның өчен шиксез рәхәт икәнлеге йөзенә үк чыккан. Рухияның кичә Рауилне көтмичә кайтып китүе дә шушы студент өчен булмады микән әле. Ичмасам, танцевать итә белми Рауил,
Белсә, билләһи өстендә брезент кажан, аягында котсыз резин итекләр дип тормас иде. Көй алмашынганда, туктап торган чакларында Рухия янына барыр иде дә, аны танцыга чакырыр иде. Кечкенә авылда тумасын икән егет кеше. Тугач, менә шушындый зур авылда, клублы авылда тусын икән. Ташы елгада танцының ни икәнен дә юньләп белүче юк, ә булар әнә теттереп бийләр. Әнә шулай бик күңелсезләнеп, бөтен өметләре өзелеп, клубтан теләр-теләмәс кенә чыгып барганда, Нәҗметдинов дигән искиткеч нәфис тавыш ишетте Рауил. Шундук туктап калды. Ул арада кояштай балкып, Рухия аның янына килеп җитте дә, "Бәйрәм белән, Рауил абый", диде. Аннары йөзенә үпкәләү галәмәте чыгарып, бармак янады. "Ай, Рауил абый, мин сине бу кадәр үк һавалы кешесеңдер дип уйламаган идем." "Минме? Туктале. Ни сөйлисең син, кызый?" диде Рауил. Үзе үпкәлисе урында кызаңа үпкәләп торганга исе китеп. "Нигә икәне билгеле инде", диде кыз. Үз нәүбәтендә шулай ук Рауилнең аны аңламыйча торуына аптырап. "Мине кайчаннан бирле күреп торасың, ә үзең килеп исәнләшергә дә теләмисең. Үзем дәшмәсәм тәки шулай күрмәгәнгә салышып, чыгып китеп барасы идең, әйе?" "Әй", диде ул, Рухия клубка килеп керү белән янына барып күрешмәгәнгә үкенеп. "Һавалы булудан түгел дә ул. Син теге эшләпә белән сөйләшә башладың ич. Шуңа сүзегезне бүләргә кыйынсынган булган идем." "Кыйынсынмаган булсаң, яхшырак буласы иде, Рауил абый", диде кыз. "Мине кичәдән бирле тәмам туйдырып бетерде инде ул." "Әһә, аңлашылды. Димәк, кичә синең мине көтмичә кайтып китүең шушы эшләпә аркасында булган икән." "Киресенчә", диде кыз, исе дә китмичә. "Ул үзе Шүкәйгә килгән иде. Ат белән дә булгач, әйдә дип кыстап та торгач, шуңа утырдым да кайтып киттем мин, Рауил абый. Ә мин сине кичкә кадәр көтеп тордым. Әйтеп тә китмәгәнсең. Гаеп миндә, әйтергә кирәк иде шул. Әллә ничек хәтергә килмәгән инде, Рауил абый." "Нинди бәндәсең ул?" "Әй, бер студент инде шунда." "Кайда укый?" "Алабугада, педагогия институтында." "О, укытучы буласы икән алайса." "Әйе, быел 3нче курста укый. Математик булачак икән. 10нчы класста сине дә укытырга туры килер әле дигән була. Ходаем язмасын, минемчә аннан барыбер рәтле укытучы чыгачак түгел." "Нигә алай хурлыйсың әле син аны? Яңа гына дөньяңны онытып, шуның авызына карап тора идең бит." "Сагыз урынына ябышкач, ни эшлисең инде, Рауил абый? Син килеп коткармыйсың, ул үзе белеп китми." "Ә мин аны китә торган итимме соң, Рухия? Тәкә әнәсне өйрәткән шикелле өйрәтимме шуны?" Рухия нидер әйтмәкче иде, кинәт кемнәндер курыккан сыман тотлыгып калды. Рауил тагын да әсәрләнеп дәвам итте. "Синең яныңа килү түгел, урамда очраганда да сине шитләтеп үтә торган итимме шул эшләпәне?" Шулай диюе булды, арттан кемдер якасыннан каптырып та алды. Каптырып алды да, "Кемне шулай якында китерми торган ясамакчы буласың әле син, йолкыш", дип селкеп тә куйды. Борылып караса, эшләпә икән. Яшькелт күзләрен акайтып, көченнән килсә кабып йотардай усал итеп, Рауилгә текәлгән иде ул. Дөресен әйтергә кирәк, башта каушабрак калган иде Рауил. Ләкин эшләпәнең явыз карашын күрүгә үзендә дә усаллык хисе котырынып китте, һәм ул да ачу белән тегенең кулын читкә кагып, Килеп тә җиттеңме ни әле син, шымчы? Әйе, сине өйрәтергә иде, минем исәп", диде. Каяндыр килеп кергән сәләмә генә киемле яшь бер килмешәк егетнең булай кискен җавап бирүенә шаккатып калган иде булса кирәк. Эшләпәнең күзләре маңгаена ук сикереп менде. Бите, колаклары гына түгел, муенына тикле чыгындыр шикелле кызарып чыкты. Артык нык ачуланудан һәм каушаудан сүзен дә юньләп әйтә алмыйча, нидер мыгырданып ул кырт борылды да халык арасына кереп югалды. "Эй, Рауил абый, алай ук әйтергә кирәкмәс иде лә", диде Рухия. Нигәдер куркып, агарып ук киткән иде ул. "Аптырама, Рухия", диде Рауил. Әле һаман кызулыгы бетеп җитмичә. "Әгәр алай булай, бүтән чакта да шулай бәйләнә башласа, мәктәпкә килгәч үземә генә әйт. Тәкә әнәсне акылга утырткан шикелле генә әйтмәм. Җанын суырып алып, учына тоттырып җибәрермен мин аның." "Ярар, әллә ниләр сөйләп торма әле, Рауил абый", диде кыз тагын да ныграк борчыла башлап. "Әйдә тизрәк чыгып китик моннан."
Чыгып барышлый ишекне ябам гына дигәндә, Равилне тагын якасыннан эләктереп алдылар. Тагын шул кала ятәч эшләпәдер инде дип, ачу белән борылып, селкеп атмакчы булган иде, өлгерә алмады. Башта аның колак төбенә бик каты итеп суктылар. Аннары бәреп үк йыктылар. Каршылык күрсәтергә түгел, башлап кем сукканны абайларга да өлгерә алмыйча калды Равил. Ул бары үзенә ташланучыларның 5 кеше һәм шуларның берсе әлеге эшләпә икәнлеген генә күреп алды. Аннары Рухиянең ой дип кычкырган тавышы колагына чалынып китте. Аны да кыйнылар ахрысы дип, соңгы көчен җыеп, сикереп торырга талпынса да, булдыра алмады. Дыңгырдатып сөйрәп, Равилне урамга алып чыгып киттеләр дә, җынаулашып типкәләргә тотындылар. Шуннан соңгысын ул инде хәтерләми. Аңына килгәндә Равил клубтан шактый еракта, су буенда ята иде. Күрәсең, кыйнап туйгач, шунда илтеп ташлаганнар. Тирә-як тып-тын. Вакыт бик соң булса кирәк, авыл өйләренең берсендә дә ут күренми. Тик һавадагы йолдызлар гына, аптырама егет. Дөнья булгач, андый гына хәлләр булгалы инде ул дигән сыман, Равилнең күңеленә сабырлык һәм өмет чаткылары сибеп, тонык кына җемелдәшәләр. Шүмеш йолдыз кай тирәдәрәк икән соң әле? Әнә ул. Димәк, сәгать төнге 2ләр булырга тиеш. Шулай ук озак ятты микән Равил монда? Ул эшләпә белән бәйләнешеп киткәндә, кичке 9лар чамасы гына иде бит. Кайшылган, сынган җирем юк микән дип, Равил яткан килешкенә кулларын, аякларын селкеткәләп карады. Бер дә кузгаласы килми. Бүтән тәне уеп, сыкрап тора иде аның. Шулай да сөякләре исән икән, куллары да, аяклары да хәрәкәтләнә иде. Шунысына да бик шөкер итеп, ул әкрен генә турып басты да, тирә-ягына каранды. Нигәдер менә шушы минутта Рухия аның янында басып торадыр шикелле тоелган иде. Тик кыз күренмәде. Аңа алай-булай берәр хәл ясамадылар микән дип шикләнеп, Равил башта Рухияләр урамына барды. Шактый гомер үй турларында басып торды. Аларның өе тыныч иде. Димәк, аңа тимәгәннәр. Андый-мондый хәвефле хәл булган булса, өйләрендә ут булыр иде. Булар йоклый. Дип тынычланып, каравыл өенә Сафиулла абзый янына китте. Равил килеп кергәндә, карт йокымсырап утыра иде. Ул башта иркенләп һәм рәхәтләнеп озак кына иснәде. Аннары сәгатькә күз салды. Төнге 3нче ярты икәнен күргәч, Равилгә карап, мәгънәле генә күз кысып куйды. Бер дә яшермичә генә әйтеп бир әле, кем кызын шушылай озак сөйләштереп тоттың бу суыкта? Ул Равилгә текәлебрәк карады һәм кинәт аптырап, "Ни булды сиңа, наны? Ни эшләттеләр сине?" диде. "Нәрсә? Әллә биттә кан эзләре бармы, Сафиулла абзый?" Карт Равилгә якын ук килеп карады. Кан эзләре генә булса, ничәва булыр ул, наны? Анысы жуарыйың да бетәрие. Бүтән битең кара янып күгәреп чыккан ләбаса синең. Бар, көзгедән кара әле. Колхоз яралганнан бирле каравыл өендә эленеп торып, тутыгып беткән көзгедән үзенең кыяфәтен күргәч, Равилнең тәннәре шымырдап китте. Битенең карарлыгы да калмаган. Күгәреп, тиреләре сыйрылып беткән иде. Эшләпә эшедер инде бу. Ул шушылай матурларга тырышкандыр. Шушылай итеп аны бүтән дөньяга көлкигә калдырмакчы булгандыр. Бит сугышуның да үз кагыйдәләре бар югыйсә. Гадел һәм юньле сугышчы бер кайчан да дошманның йөзенә сугырга тиеш түгел. Дошманыңны кеше яллап тукмату шулай ук чын егет эше түгел бит инде. Юк. Эшләпә киеп йөрсә дә, егетләрчә кыланмаган бу. Ярый, Сафиулла абзый, диде Равил, әнә шуларны уйлап, көзге янында бераз торгач. Буласы эш булган монда. Минем сиңа бер үтенечем бар. Зинһар, бу мәсьәләне фаш итеп йөрмә, яме. Үзең гаепле булдыңмыни соң, улан? Диде каравылчы, бик нык борчылып. Башлап үзең бәйләндеңмени? Бәйләнүен мин бәйләнмәгән идем дә. Алай булгач, шушылай адәм мәсхәрәсе итеп кыйнап ташлаган ул явызларны судка җавапка тарттырмыйча гына калдырырга ярамас бит инде. Судка бирмим, Сафиулла абзый. Судка бирсәм, аларның 5-сен дә хөкем итәчәкләр. Миңа шул 5 кешенең тик берсен генә хөкем итү кирәк. Үзем хөкем итәм мин аны.
14-нче бүлек. Сафиулла абзый көлгә күмеп бәрәңге пешергән иде. Рауил шуны ашап кайтырга чыкканда таң беленә башлады. Башка көннәрне ул таң беленгәнне сагынып көтеп ала торган иде. Бүген менә яктылык арткан саен аның күңеле караңгылана, шомлана гына барды. Күгәреп канап беткән йөз белән әнисе күзенә ничек күренә инде ул. Үзе ашыйсын аңа ашатып, үзе киясен аңа кидереп, әдәм көлкесе булып йөрсен өчен үстермәгән лабасы аны әнисе. Япь-яшь көенчә, сорап торучысы булганда да кияүгә чыкмыйча, Рауиле менә шушылай ямсызланып йөрсен өчен ялгыз чиләнмәгәндер бит инде ул. Ярый, ахыр чиктә әнисе янына кайтып күренү ул тикле үк куркыныч та булмас әле. Төнне аттан егылып төштем дисә, әнисе ачуланмас. Бүре килеп чыкты да, атым куркып егып төшерде дисә, авыл халкы да әллә ни шаккатмас. Ләкин менә мәктәпкә бу кыяфәте белән ничек барып күренерсең ул? Укытучыларга ни дияр? Дәрескә кергәне бире ни булды сиңа Нәҗметдинов дип сораячак бит. Хәнифә Вәлиулловна да күрәчәк. Ниһаять алларына да түзәр иде әле. Төнлә ат көткәнне Хәнифә Вәлиулловна белә. Аттан егылдым дисә, ул да ышаныр иде. Иң яманы шул. Рухия бар бит әле бу дөньяда. Әгәр бу хәлендә аңа күренсә, коты алыначак ул кызының. Булай да иләс-миләсрәк күңеле Рауилдән мәңге суыначак. Рауил аның күңеле суынуын һич тә теләми, чөнки Рухия аның якты маягы, илһамчысы, шатлыгы, бәхете ләбаса. Уйлады да, укытучылар алдында да, Рухия алдында да йөз кызартып, кеше көлдереп йөргәнче, кыяфәте әдәм төсенә кергәнгә кадәр укырга бармый торырга булды. 15-нче бүлек. Рауилне эшкәртеп кайтарганнарына бүген 6-нчы көн. Барысы да нәкъ ул көткәнчә дип әйтерлек килеп чыкты. Аттан егылып төштем дигәч, әнисе дә кызганып елап җибәрүдән башка сүз әйтмәде. Авыл халкы исә Рауилгә бөтенләй исе китеп, батыр итеп карый башлады. Имеш, елгадан килеп чыккан бүре Рауил аттан егылып төшкәч, аның өстенә ташланган. Әмма Рауил каушап калмаган. Бүренең койрыгыннан эләктергән дә алган. Бүре Рауилдән ычкынмак булып тыпырчына икән, ләкин Рауил аңа борылырга да ирек бирми икән. Шулай байтак тартышканнан ары Рауил бер түмгәккә абынып егылып киткән дә ялгыш бүрене ычкындырып җибәргән. Бите әнә шул чакта сыдырылган аның. Иреннәре әнә шунда күгәреп шишеп чыккан. Ноябрьнең 8-ендә кар яуды да ат көтүне туктатырга туры килде. Фермага каравылчы булып урнашмады әле Рауил. Хәбир бабай бу ай ахырына тикле үзем эшләп торам ди. Рауилгә эш кирәк. Кыяфәте ямсыз булса да, тәне сау-сәламәт бит аның. Шуңа ул хәзер ындырда эшләп йөри. Барабанга көлтә биреп тора. Кичләрен сәгать төнге 2-ләргә эшләргә тикле барбыр ферманың каравыл өендә Хәбир бабай янында үткәрә. Чөнки анда төн буена ут яна. Җаның теләгәнчә укып утырырга мөмкин. Өйләрендә алай озаклап утырырлык керосиннары югаларның. Аннары гомумән Рауилнең әнисе китап укыганны үнәми. Күз бетереп, шул шайтан сабагын укып утырганчы, чабата ясап сатсаң, 1000 мәртәбә әйбәтрәк булыр ие, дип гел сукранып тора. Үзе хәзергечә бөтенләй укымаган шул ул. Яңа лифне генә азрак сукалый. Шуңа китапның кадерен дә, аны укуның тәмен дә белми. Дөрес, Хәбир бабай да алай зур белемлеләрдән түгел. Ул да 1-2 кыш мәдрәсәдә укудан ара китмәгән. Ләкин ул Рауил үзе янына китап укырга йөргәнгә бер дә сукранмый. Сукранмый гына түгел, кайчакта хәтта Рауилгә кычкырып укырга да куша. Йөткерәсе килгән йөткерекләренә хәтле тыеп, исе китеп тыңлап тора. Әгәр теләге кабул булып, Рухия белән яңадан бергә укый башласа, бу Рауил өчен үзенә күрә бер революция булыр иде. Кыскасы, ничек тә күбрәк укырга кирәк Рауилгә. Бу үткән атнада Габдрахман Абсалямовның Ак төннәрен, Шәриф Камал хикәяләрен, Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатларын, Сибгат Хәкимнең шигырь һәм поэмалар җыентыгын,
Фатих Кәрим, Хади Такташларның шигырь китапларын, Таҗи Гыйззәт, Риза Ишмурат пьесаларын укыды ул. Барысын да бик яратып укыды. Алар аңа җан юанышы булдылар. Югыйсә, гел Рухия турында уйлап, акылдан язарга да бик мөмкин ләбаса. Китап укымаган чакларында гел Рухия күз алдында. Гел күңеленнән аның белән сөйләшеп йөри бит ул. Бүген Рухия иптәш кызлары Таня һәм Вәсимә белән Ташы елга кырыеннан үтеп китергә тиеш. Эх, барабанга көлтә биреп торасы булмаса, ике дә уйламас иде Рауил. Юл буенда көтеп торып, шул кызларны каршы алыр иде. Каршы алыр иде дә Рухия белән туйганчы бер сөйләшеп кайтыр иде. Әнә шулай хыяллана, тирләп пешеп барабанга көлтә биреп торганда, кемдер Рауилнең җилкәсенә кагылды. Аһа, үз сыерларын җигеп, кырдан ындырга көлтә ташучы яшьтәше Габделгазиз икән. Никадәр кычкырса да, барабан тавышы сүзен ишеттермәячәген чамалап, Габделгазиз кул ишарәсе белән генә үзенең Рауил урынына көлтә бирә торачагын әйтте һәм ындыр табаганың аргы башында тузансызрак җирдә басып торган бер кызны күрсәтеп, Рауилгә шуның янына барырга кушты. Кызның Рухия икәнен абайлагач, Рауил үз башындагы тузанны каккалап алды да, бик нык дулкынланып, кыз янына китте. Төзәлеп җитмәгән яралары шар ярылып тормасын өчен ярты битен каплап торган барабанчы күзлеген юри салмады. Эй Аллам, исән икәнсең ич син, диде кыз, Рауил килеп җиткәнне дә көтмичә. Ә син мине инде үлгәндер дип уйлаган идеңмени? Диде Рауил. Тфу-тфу, авызымнан җил алсын Рауил абый, диде кыз. Аның әле генә балкып торган йөзенә кинәт курку галәмәте чыкты. Сиңа түгел, дошманыма да үлем теләмим мин. Атна буе синең өчен борчылдым, көн саен көттем, ә син юк та юк. Инде бүген дә килмәгәч, кайтышлый хәлеңне белеп китергә булдым менә. Үзең теләпме? Класс җитәкчесе кушыпмы? Әле яңа гына менә шушы Рухияне бер күрер өчен дөньяның аргы ягына чабарга әзер торган Рауил, кыз каршына килеп баскач, нигәдер үзе дә сизмәстән дырфаланып китте. Ярый әле Рухия аның шулай сөйләшүенә игътибар бирмәде. Чак кына уйланып торды да, ничек дип әйтсәң дә дөрес булыр Рауил абый, диде. Бүген без кайтырга җыенганда Суфия Гайнетдиновна килеп керде дә, кызлар кайтышлый Ташы елгага кагылып, шушы язуны Нәҗметдиновка калдырып китегез әле. Кайсыгыз иренми, диде. Вәсимә белән Таня авызларын да ачырга өлгерә алмый калдылар. Мин язуны эләктердем дә, очтым гына. Кая әле, нәрсә язылган икән? Нәрсә булсын? Укырга нигә килмисең дип сорагандыр инде. Ә нигә бу атнада укырга йөрмәдең син, Рауил абый? Күрмисеңмени бу битне? Диде Рауил. Хатны ача башлаган җиреннән туктап, күзлеген маңгаена күтәреп куйды. Бу кыяфәт белән ничек итеп анда барыйм ди инде мин. Рухия Рауилгә якын ук килеп, текәлеп карады да, йомшак, кайнар кулы белән аның битен сыпыргалап, хәтәр булган икән шул, Рауил абый, диде. Ләкин хәзер алай куркыныч түгел инде. Бер-ике көннән бөтенләй төзәлеп бетергә тиеш. Ачуланма инде, Рауил абый. Минем аркаларак килеп чыкты бу күңелсезлек. Ул шулай сөйләнгән арада Рауил Суфия Гайнетдиновнаның хатын күздән кичерде. Сине авырый дип әйттеләр, Рауил. Ни белән ширлисең? Озак авырма яме? Югыйсә укуыңда артка калуың мөмкин. Авыруың турында белешмә алып килергә онытма. Тизрәк сәламәтләнүеңне теләп, Сейфуллина. Юк өчен хафаланма, Рухия, диде Рауил хатны кесәсенә салып. Син анда булмасаң да бәйләнешергә тиеш идек инде без ул эшләпә белән. Башта ук ошамады ул миңа. Чынлап та миңа үпкәләмәдеңме, Рауил абый? Диде кыз. Гадәтенчә тирәкне балкытып елмаеп куйды. Әйтәм бит инде, башыма да китермәдем. Ә сиңа тимәделәрме соң ул адәм актыклары? Тиюен тимәделәр, ләкин сиңа ярдәм итәргә дә ирек бирмәделәр. Клубка төртеп кенә җибәрделәр дә, тыштан ишекне терәп тордылар. Терәп торып киткәч, мин чыкканда син клуб янында юк идең инде. Нишләтте алар сине, Рауил абый? Кая алып китеп кыйнадылар? Ярый, Рухия, үткән биткән, аңа баш ватып тормыйк. Син миңа шуны аңлатып бир әле. Кем әйтте Суфия апага мине авырый дип? Мин әйттем, Рауил абый. Әнигә ярамый идемени? Алдашкансың бит син, кызый. Авырырга уйлап та караганым юк минем.
8 ноябрьдән бирле колхозда эшләп йөрим. Ярар инде, диде Рухия, мәк чәчәгедәй кызарып. Ачуланма инде, Равил абый. Бер мин генә уйлап чыгарган нәрсә түгел. Дәрес калдырган кеше гомер-гомергә авырдым дип әйтә ич. Аннары мин сине чыннан да авыргансыңдыр дип уйлаган идем. Бигрәк каты кыйнаганнар бит сине, ул идиотлар. Ерунда, диде Равил, сыр бирәсе килмичә. Тоймадым да мин алар тукмаганны. Тик менә битне эштән чыгарулар гына азрак кәефне бозды. Теге эшләпәгә әйт кайткач. Әгәр ташы елгага килеп гафу үтенмәсә, кәҗә дугасы укытам дип әйтә диген, яме? Ул киткәндер инде, Равил абый. Бәйрәмгә генә кайткан иде. Китсә, мәңгегә китмәгәндер әле. Кышкы каникулга тагын акаеп кайтып җитәр. Кайчан кайтса да әйтергә онытма, ярыймы? Аңлашылды. Барысы да сез буйырганча булыр, иптәш Нәҗметдинов, диде кыз, мәсьәләне уенга алыбрак. Аннары шундук җитди тонга күчте. Димәк, дүшәмбе көнне укырга барасың инде, Равил абый, шулаймы? Куып кайтармаслар микән соң? Әнә Суфия апа авыруым турында врачтан белешмә алып килергә кушкан бит анда. Кушса, алып килерсең? Белешмәң бардыр бит инде синең. Мин медпунктка бармаган идем шул. Хәзер барсам да бирмәсләр инде. Чынлап барганың юкмы медпунктка? Уйлаганым да булмады. Белешмә кирәк буласын башыма да китермәгәнмен бит. Эх, син, диде кыз. Ярарла, юк каптырама. Укырга рөхсәт итмәсәләр, борылырмын да кайтырмын. Рухия кинәт куркынып китте дә, юк, Равил абый, мине якын итсәң, син укырга тиеш, диде. Син укымасаң биттем мин. Менә шушы узган атнада гына да тригонометрия белән физикадан берәр икеле шәпәделәр инде. Өйдә эшләп килергә биреп җибәргән мәсьәләләрне Рухия үзе чишми. Я иртән дәресләр башланганчы, яки тәнәфес вакытларында Равилдән генә күчереп ала торган иде. Аның алдында уятка калмас өчен Равил шуңа һәр вакыт иң элек математика белән физикадан бирелгән мәсьәләләрне чишеп куярга гадәтләнгән иде. Укытучы кушканнарны гына түгел, алдагы дәрестә үтелергә тиешле теоремаларны, физика законнарын һәм шул теоремаларга, шул законнарга нигезләнгән мәсьәләләрне дә үзлегеннән өйрәнеп, белеп барырга тырыша ул. Дөрес, Рухияның гел үзеннән генә күчереп баруын Равил бик үк өнәп бетерми. Булай эшләүнең нәтиҗәсе ахыр чиктә Рухиягә файдага түгел, киресенчә зыянга әйләнергә мөмкинлеген дә бик белә. Ләкин кызының үтенечен кире кагарга да йөрәге җитми иде шул. Белешмә өчен кайгырма, Равил абый, диде кыз Равилнең уягышын бүлеп. Аны мин сиңа үзем алып киләм. Каян ничек алачагымны син сорама, мин әйтмим. Алай ярап бетер микән соң? Ярый, әлбәттә, нигә ярамасын? Үзең чамалай инде алайса, тик бер сүз әйтсәм үпкәләмисеңме? Әйтеп кара, Равил абый. Рухия, әйдә мин сине ул авылыгызга тикле озатып куйым әле дип әйтмәкче иде, ләкин өлгерә алмый калды. Равил, дип кычкырды аңа шул чак Габделгазиз. Син нәрсә анда? Кыз күрдем дигәч тә дөньяны онытырга ярамый бит инде. Давай, киләле монда. Тагын реминең өзелде. Рухиясын күрү куанычыннан сизми дә тора икән. Габделгазиз инде сугу машинасын әллә кайчан туктаткан да, көненә кимендә 2-3 тапкыр өзелеп үзәккә үткән барабанны махавик белән тоташтыра торган иске реминне ялгарга керешкән иде. Хәзер инде әйдә озатып куй дип кыз үзе ялынса да барып булмый. Реминне ялгарга кирәк иде. Булмады инде булай булгач, диде Равил иченнән генә, реминне бик каты сүгеп. Ярар, Рухия, яхшы хәбәр китерүеңә бик зур рәхмәт. Туктале, Равил абый, син нәрсәдер әйтергә җыенган идең шикелле. Ни? Мин сине дүшәмбе көнне теге урман буендагы куш имән янында көтеп торырмын, яме? Кыз күрәсең, тынып калган ындыр табагындагы кешеләр ишетмәсен диптер, баш кагып кына ярар диде һәм нәфис аяклары белән искиткеч матур итеп атлап китеп барды. Равил Габделгазиз янына килгәндә, ындырдагылар барысы да күрше Синаны карап торырга мокыт кына булса да, нинди чибәр кыз белән сөйләшеп йөргән була бит, дигән сыман гаҗәпләнеп һәм елмаеп карап калдылар. Алла, малай Равил, шәп нәрсә икән? Сине сорап яныма килгәндә, матурлыгына шаккатып, башта билләһи өнсез калдым. Кем ул? Кайдан килгән нәрсә? Сине кайдан белә? Дип Габделгазиз дә
тел озайтырга ниятли башлаган иде, әмма Рауил күп сөйләшеп тормады. Бар, агайны, яхшы чакта тоялы моннан. 5 минут эшләмәдең, реминне өздереп тә өлгергәнсең дип, тегенең соравын бөтенләй игътибарсыз калдырып, ашыга-ашыга ремин ялгарга тотынды. Алтынчы бүлек. Алар дүшәмбе көнне Чүкәйгә бергә бардылар. Ул көнне Рухия Таня белән Васимәдән алданрак кузгалган иде. Мин сиңа шул тикле ияләшкәнмен икән, Рауил абый. Узган атнада син булмагач, ничектер классның бөтенләй яме киткән шикелле тоелды. Әгәр син укый башламасаң, әти белән әни үтерәбез дисәләр дә, мин дә мөгаен укуымны ташлар идем. Чынлап әйтүе булгандырмы? Әллә Рауилнең күңелен күтәреп җибәрү өчен генәдерме? Очрашып исәнләшкәннән соң беренче сүз итеп кыз аңа әнә шулай диде. Мин дә тик син шул мәктәптә укыганга гына укып йөрим бит инде, Рухия, диде Рауил дә ниһаять йөрәксенеп. Һәм ул бу кызы тагын кылтайып китмәсә ярый инде дип шикләнеп тә куйган иде. Ләкин Рухия үпкәләмәде генә түгел, рәхмәт инде, Рауил абый дип, гадәтенчә матур итеп елмаеп та куйды. Рухия сүзендә торган. Рауилнең бер атна авырып ятуы һәм шуның нәтиҗәсендә укудан азат ителгән булуы турында укмас медпунктыннан белешмә алып килгән иде. Бу ялган белешмәне ничек итеп юллап алганлыгы белән бик нык кызыксынса да, Рухия үзен 3нче көн кисәтеп куйганлыктан, Рауил артык төпченеп тормыйча, ярар кызый, моның гөнаһысы икебезгә уртак булсын инде. Әйдә, киләчәктә бер кайчан да булай алдашып эш итмәскә сүз куешыйк, яме, дию белән генә шикләнде. Рауилне шактый зур борчуга төшергән ул белешмәнең бөтенләй кирәге булмады. Әллә онытты, әллә исендә булып та вакланып торасы килмәде. Суфия апасы Рауилнең битендәге яра эзләре хакында сорашты да, белешмә хакында бер сүз дә әйтмәде. Ул сорамагач, Рауил дә эшеннән тынды һәм бер атна өзелеп торган укуын дәвам иттерде. Әмма кырын эш 40 елдан соң да беленер дип бабайлар тикмәгә генә әйтмәгән икән. 40 елга түгел, 40 көнгә дә бармады Рауилнең теге эше. Яралары төзәлгәч, укый башлавына 10-15 көн үтүгә, бер тәнәфестә Хәнифә Вәлиулловна үз кабинетына чакырып кертте аны. Бүтән чактагы шикелле урын тәкъдим итеп, хәл-әхвален сорашып тормады. Рауил килеп керү белән, менә тыңла әле, Нәҗметдинов, дип, өстәрендә яткан бер хатны алып укый башлады. Октябрь кичендә укмаста булган хәлләр турында язылган иде ул хатта. Барысы да бик дөрес язылган. Ләкин бөтенесе дә тискәре ягы белән әйләндереп куелган. Укмас клубында сугыш башлап, бәйрәм кичәсенең ямен җибәрүче кеше Рауил дип әйтелгән иде. Безгә мәгълүм булганча диелгән иде ул хатта, сезнең шул сугыш юкмары Нәҗметдинов Рауилегез мәктәптә алдынгы укучы дип санала икән. Җитмәсә тагын тиздән комсомолга да керергә йөри икән үзе. Сезгә иптәш Х.В. Нәбиуллина мәктәп директоры буларак бер сорау бирәсебез килә. Рауил Нәҗметдинов кебек алдынгы укучыларыгыз шушылай совет яшьләренә, совет укучыларына бигрәк тә хас булмаган хулиганлык эшләп йөргәч, күпчелек тәшкил иткән уртак кул укучыларыгыз нинди икән сезнең? Уйлана белә торган җитәкче булсагыз, уйланырлык хәлләр бар монда, иптәш директор. Ярый, без сезгә ул мәсьәләдә акыл өйрәтергә җыенмыйбыз. Анысын үзегез карарсыз. Ә менә совет яшьләренең культура учагында, клубта сугыш чыгарып, изге революцион бәйрәм көнендә безнең матур кичәбезне бузып киткән укучыгыз Рауил Нәҗметдинов мәсьәләсендә конкрет шуны таләп итәбез. Андый ышанычсыз хулиган кеше совет мәктәбендә укып, совет укучысы исемен күтәреп йөрергә тиеш түгел. Тагын шунысын да искәртеп куябыз. Әгәр алдагы 10 көн эчендә Нәҗметдиновка без таләп иткән чара күрелмәсә, бу эшне Ранога, кирәк булса хәтта Мәгариф министрлыгына кадәр җиткерәчәкбез. Бу сигналны без Укмас авылының йөзләгән яшьләре бергәләп яздык. Исем-фамилияләребезне күрсәтеп торуны кирәк дип тапмыйбыз. Чөнки аның үзенә дә,
былай да бик кадерле булган 5-6 бит кагаз әрәм итәргә туры килер иде. Тагын шуны да исегезгә төшереп куябыз. Изге теләктән чыгып бирелгән бу сигнал уңайы белән сезнең нинди чаралар күрүегезне бик яхшылап күзәтеп барачакбыз. Әгәр сез без таләп иткән чараларны күрмәсәгез, шул сәбәпле без бу эшне зурга җибәрсәк, безгә үпкәләмәгез. Директор хатны укый башлаганда Рауилнең куркудан маңгаена салкын тир бәреп чыккан иде. Ахырына килеп җиткәндә ул тынычлана төшкәндәй булды. Чөнки бу хатта пычрак яла ягудан һәм куркытудан башка бер генә дөрес сүз дә юк иде. Тик кем эше икән бу? Рауилнең миен әнә шул сорау бораулый иде ул минутларда. «Я, Нәҗметдинов», диде директор кырыгына итеп, «ничек боерасың? Ышаныргамы монда язылганнарга, юкмы? Әйдә, бер нәрсәне дә яшерми генә, ничек булганын сөйләп бир әле миңа». Рауил бөтенесендә тәртибе белән сөйләп биргәч, ул бары Рухиянең исемен генә әйтмәде, бер кыз дип кенә әйтте. Хәнифә Вәлиулловна бу юлы да нәкъ теге чактагы шикелле итеп, стенадагы Ленин рәсеменә карап, аннан киңәш сорагандай бер кавым уйланып торды. «Яхшы», диде аннары. «Аңлашылды. Мин сиңа ышанам, Нәҗметдинов. Ләкин алай-былай эш зурга китеп, бүтән җирдә дә җавап бирергә туры килсә, башкаларны да ышандыра алырсың икәнсең. Башлап син түгел, бәлки сиңа бәйләнгәннәрен күрүчеләр булдымы ул чакта?» «Булды, Хәнифә Вәлиулловна. Бар андый кеше». «Яхшы. Ә син аның дөресен әйтеп, шаһидлык итүенә ышанасыңмы? Ниндирәк кеше ул? Кем?» «Ышанам, Хәнифә Вәлиулловна. Үзебезнең класс укучысы Басирова ул». Шулай дигәч, директорның йөзе күзгә күренеп яктырып китте. «Бар әле. Иренмичә генә чакырып кер әле үзен». Хәнифә Вәлиулловна Рухиядан сораштырганда, шунда тыңлап утыру үлем белән бер булыр төсле иде Рауилгә. Ничек итеп ул егет кеше кыз бала үзен яклап сөйләгәнне мескен булып тыңлап утырсын ди. «Юк, гафу итегез, Хәнифә Вәлиулловна, мин аны чакыра алмыйм. Басирова белән миннән башка гына сөйләшегез». Әүлия ук булгандыр ул, Хәнифә Вәлиулловна. Билләһи шулай булгандыр. Аның урынында шул чакта башка берәү булган булса, бу нинди капризлану тагын, фәлән дә фәсмәтән дип бер тузына башлар иде. Ә ул изге җан Рауилнең хәлен шундук аңлап алды да, ярар алайса, бар, дәресеңә кер. Ләкин карабрак йөр киләчәктә. Сезнең низакларыгызны гына тикшереп утыру түгел, башка эшләремдә бик күп минем дип, ипләп кенә чыгарып җибәрде. 17нче бүлек. Аннары алар классларыннан 33 кеше комсомолга керделәр. 5-се инде узган елны ук кергәннәр иде. Ул чакта шунысы бик гаҗәп тоелды Рауилгә. Монда да аңа әлеге укмас клубында булган күңелсез хәлне искәртеп үттеләр. Райкомол секретаре үзе искәртте. Дөрес, алай зурлап түгелен. Узган елгы октябрь бәйрәмендә ясаган хатаңны киләчәктә кабатламассың дип ышанам, иптәш Нәҗметдинов, дип кенә әйтеп китте. Ләкин Хикмәт аның ничек әйтүендә түгел, Хикмәт теге хәлнең секретарьга да билгеле булуында иде. Димәк, әлеге аноним хатны язган кешенең эше инде бу. Ай, вак җанлы бәндә икән дип уйлап алды Рауил. Әгәр шул кешенең кем икәнлеген белсәм, Себер китсәм китәм, иманын укытып китәм дип күңеленә беркетеп куйды. Комсомолга аны бик ансат кабул иттеләр. Бюро членнарының берсе нигә бер ел укуыңны калдырып тордың дип кенә сорады да, Рауил аңлаткач, бүтән сорау бирмәделәр. Ә бит ул комсомолга керергә әзерләнеп йөргәндә, бюрода уставны да, комсомол тарихында, илдәге экономик һәм политик мәсьәләләрне дә, хәтта чит ил хәлләрен дә сорыйлар дип куркытып куйганнар иде. Әгәр үзенә дә шундый сорауларны бирсәләр, җавап бирә алмыйча авыз ачып калмас өчен, Рауил төненә 4-5 сәгать кенә эләгә торган кадерле йокыларын бүлеп, бик ныклап әзерләнгән иде. Яшь гвардиячеләр белән Александр Матросовның биографияләренә хәтле яттан өйрәнеп куйган иде ул. Ә аннан үз биографиясендә сөйләтеп тормадылар. Райкомол секретаре кем дә кем дип әйткәннән соң, ризалыкларын белдереп, бюро членнары кулларын күтәрделәр һәм Бөек Ленин комсомолы члены булуы белән котлап, секретарь Рауилнең кулын кысты да, шуның белән эш бетте.
Шунлыктан егетнең күңелендә канәгатьсезлек сыманрак бер хис утырып калды. Тик соңыннан классташларның кайберләрен шактый тинтерәткәннәре, кайсыларына хәтта унар сорау биргәннәре мәгълүм булгач кына, ярый әле әзерләнеп барган булганмын. Сорамасалар да белеп торуның зыяны тимәде дип тынычланып, иркен сулап куйды. Аннары аларга район культура йортында бушлай кино күрсәттеләр. Кинодан соң бүтәннәр шул исәптән Рухия дә тамак ялгап алырга ашханәгә кереп киттеләр. Равил анда кереп вакыт уздырып тормыйм дигән булып, чынында исә акчасы булмаганга үзенең Ташы елгасына кайтырга чыкты. Аның ягына бүтән кайтучы юк. Классташлары шул исәптән Рухия, Таня һәм Васима дә Шүкәйгә икенче юлдан кайтачаклар иде. Равил басу капкасыннан чыгып чаңгыларын кигәндә, дөньяга караңгы иңгән иде инде. Шактый салкын һәм тып-тын кич иде ул. Атлаган сайын шыр-шыр итеп таяклары сыкрауыннан һәм чаңгыларның шыжылдавыннан башка дөньяда һич нинди тавыш та юк иде. Адәм баласының күңелен дулкынландырып, уйларын канатландырып җибәрү өчен әллә ни күп вакыт кирәкми икән. Бер караганда, ул көнне Равил тормышында әйтерлек зур үзгәреш тә булмады шикелле. Иртән районга килергә чыкканда нинди Равил булган булса, хәзер дә шул ук Равил бит инде ул. Ләкин шул ук вакытта ул иртәнге Равил дә түгел иде инде. Комсомол булган минуттан башлап ул олыгаеп, кирәклерәк кешегә әверелеп китте шикелле. Бүтән кешеләр каршында да, укуында да җаваплылыгы арта төште сыман тыелды. Ул үзен бик зур, эшчән, батыр һәм көчле семьяның тулы хокуклы бер кешесе итеп хис итте. Гражданнар сугышы елларында аклар белән, колхозлашу елларында кулаклар белән аяусыз рәвештә сугышып йөргән, Днепрогэсны һәм Комсомольск шәһәрен төзүдә актив катнашкан, аннары килеп Бөек Ватан сугышы елларында фашистларга каршы көрәшнең иң авыр урыннарында каһарманнарча сугышкан һәм җиңеп чыккан Ленин комсомолларының эшен дәвам иттерүче булуын тойды. Шуңа горурланып һәм рухланып атлады да атлады. Ләкин кайтасы юлы озын иде аның. 27 километр иде. Кашкалакка килеп җиткәндә ул бик нык арыган иде инде. Аяк атлар хәледә калмаган иде. Кашкалакта туган тиешле кешеләр дә бар. Аларның өендә әле дә ут сүнмәгән. Барып керсә, әлбәттә, бурып чыгармаслар. Тамагын да туйдырырлар, теле икән кунарга да калдырырлар иде. Ләкин туганнарына гына түгел, теләсә кайсы йортка барып керсә дә, якты йөз белән каршы алган булырлар иде. Авыл җирендә халык алай шәһәрдәгечә ишек бикләп яшәми бит. Ләкин Равилнең кеше борчып, вакыт уздырып йөрисе килмәде. Төнге каравылга кайтып җитәргә кирәк иде аңа. 23 ноябрьдә Хәбир бабай авырып китте дә, шуннан соң ул эшне Равилгә йөкләгәннәр иде. Кичке уннан да соңга калмыйча кайтып җитәргә тиеш иде ул. Югыйсә, ферма эшчеләренең дежур торучысы ачуланачак. Ул көнне бик яман холыклы, зәһәр телле Нурлыгаян дигән хатын дежур булырга тиеш. Ул дөнья сасытып кычкырмасын өчен Равилгә ничек тә иртәрәк кайтып җитәргә кирәк иде. Кирәген кирәк та соң, әмма Кашкалакны үткәч тә 6 километр җир кайтасы бар иде әле Равилнең. Авырлык белән генә булса да, шул 6 километрның да яртысын ару гына үтеп китте. Ләкин шуннан ара аяклары бөтенләй атламас булып тартышып калды. Хәтта басып та тора алмыйча, ул юлга сыйрылып төште. Кичә кич мәми явыз булып, Фирүзә апасы белән юньләп сөйләшә алмавына үкенеп куйды. Район үзәгенә барырга туры килгәндә, колхозчыларга һәр вакыт диярлек ат бирәләр. Бары колхоз эшен бик үк өнәми торган һәм үз йомышлары белән йөрүче, сату алуга маһир кешеләргә генә ат бирелми иде. Ә менә Равил кебек чакыру буенча барган кешеләргә ат бирмичә калу гадәте юк иде Ташы елгада. Шуңа кичтән Равил дә Фирүзә апасы янына идарәгә кереп ат мәсьәләсен кузгатты. Ләкин анда да хәерчегә җил каршы булып чыкты. Да, бик авыр мәсьәлә китереп куйдың бит әле син, энекәш, диде аңа председатель. Бөтен атларга да нәрәт биреп бетергәнем шул инде мин. Үземнең атны бирер идем дә, ну иртәгә Кашкалакка барасы бар. Давай, энекәш, бу юлга чаңгың белән генә барып кайт, ярыймы? Менә шул чакта Равил аңа: "Син ничек тә җаен табарсың әле, Фирүзә апа. Кашкалак ерак җир түгел бит ул.
Мин менә көн сайын 16 километрга да йөримиш. Әйдә, бер яхшылык эшлә әле, Фәйрүзә апа. Синең атың белән генә барып кайтыйм иртәгә. Комсомолга гомергә бер генә тапкыр керәләр бит, дип әйткән булса, Фәйрүзә апасы ихтимал ризалашканда булыр иде. Әмма Рауил алай дип әйтә алмады шул. Ярар инде алай булгач, дип кенә әйтте дә, буйыгып идарәдән чыгып китте. Гомере буе шул булды инде. Иң кирәк чагында югала да кала. Аннары менә шушылай үкенеп йөрергә туры килә. Ярый, монысы киләчәккә акыл булыр. Башка вакытта ничек сөйләшергә кирәген белер ул. Тик бүген исән-сау гына кайтып җитә алсын. Кай әле, турып карыйк әле әкрен генә. Әйдәле, әйдә, сыр бирмә әле комсомол. Ничек кенә үзен рухландырып караса да, Рауил урыныннан куба алмады. Бүтән тәне изрәп уеп калган. Силкенерлек тә хәле юк иде аның. Рәхәт иде аңа шулай, кымшанмыйча гына ап-ак кар өстендә утыру. Мондый да уйыткыч халәтне аның әле бер дә татыганы юк иде. 18-нче бүлек. Ул кичне Рауил исән-сау гына кайтып җитә алыр идеме, әллә шул юл читендә утырган җирендә мәңгегә уеп китәр идеме, анысын үзеп кенә әйтүе кыен. Тик бөтенләй үк бәхетсез бала түгел икән ул. Әле һаман кузгала алмыйча утырганда ат пошкыруы колагына керде. Аннары качкалак ягыннан килүче чана шыңгырдавы ишетелде. Бераздан ат үзе дә күренде. Кем булса да ташлап китмәсләр дип өметләнеп, соңгы көчен җыеп, Рауил атлыны аягүрә басып каршы алды. Председатель Фәйрүзә апасы булып чыкты ул. Ни хәл, наным Рауил? Юлларың уңдымы? Комсомол булдыңмы? Диде председатель, атын туктатып Рауилне утырткач. Булды, Фәйрүзә апа, алдылар. Кая, бир әле бишне. Шулай диде дә, Рауилның бияләен үзе үк тартып алып, аеруча бер көч һәм дәрт белән кулын кысты. Бүтән ягың ничектер, әмма кулың ай-яй кайнар икән, егетем. Шунда Рауил Фәйрүзә апасының яхшы ук салмыш икәнлеген сизеп алды. Авызыннан аракы исе бөркелә иде. Нигә эчтең, Фәйрүзә апа? Председатель кулын гына селекте. Беләсеңме, Никәш нәрсә? Давай, син дә дупруслап маташма әле, ярыймы? Синнән башка да дупруслаучылар күп бу апаңның. Бүген дә районнан килеп 4-5 сәгать талкыдылар. Шуннан кайтып кына килеш. Минем урында берәү булса, эчү генә түгел, тик мин бүген аның аркасында гына салмадым. Колхозны адәм рәтле итеп алып барасың килсә, хатын-кыз булсаң да, салу гына түгел, шуқынырга әзер буласың кайчакларда. Шуқынырга. Белдеңме шуны? Фәйрүзә апасының мондый хәлдә булуына шак катып, Рауил ни дияргә дә белмичә барганда, тегесе тагын сөйләргә тотынды. Әнә, чана башында яткан нәмәрсәкәйне күрәсеңме? Юк, күрәм дип кенә утырма, күзеңне ачып ипләбрәк кара әле син аны. Кузгалыр хәле дә юк иде Рауилнең. Әмма председатель бик каты таләп итә башлагач, чана башында печәнне актарып карамыйча булдыра алмады. Анда ул заман өчен алтынга тиң нәрсә, сугу машинасының барабанын махавик белән тоташтыра торган ремень ята иде. Аңлаштыңмы инде нәрсә икәнен? Диде председатель ичке бер канәгатьләнү белән. Яңамы бу, Фәйрүзә апа? Ә мин искене нигә ташып йөрим? Кем дип беләсең син Фәйрүзә апаңны искене алып кайтырга? Анысы шулай инде, син юк бар нәрсә белән чуалмыйсың, Фәйрүзә апа, диде Рауил тегенең йонуңайыннан сыпырып. Менә шулай. Күптән шулай диләр аны, синең ишет тишек борыннар. Ә син минем бу әҗәл даруын каян алганды беләсеңме соң? Миңа каян алсаң да барыбер тик булсын гына, Фәйрүзә апа, диде Рауил сүзне озынга сузырга һич тә теләмичә. Ләкин председательнең туктар чамасы юк иде. Менә шул, диде ул, утыры кызып китеп. Синең ише уҗым бузауларына каян алсаң да барыбер. Ә менә миңа председатель кешегә барыбер түгел. Беләсеңме, ни өчен барыбер түгел ул миңа? Рауилнең авыз ачып сүз әйтерлек тә рәте юк иде. Шуңа тегенең соравын ишетмәмешкә салышты. Синнән сорыйм бит мин, ник авызыңа су каптың? Диде председатель. Көтеп тә Рауилдән җавап булмаганга ачуланып. Ардым мин, Фәйрүзә апа, бик ардым, зинһар аптыратма әле, яме? Әй, диде председатель, тәмам өметен үзгәнне аңлатып, кул селтәде. Мактанма сана шул хәлсезлегең белән. Ярар, ишетәсең килмәсә дә,
әйтәм әле мин сиңа, шушы чана башындагы реминне ничек итеп тапканымны. Син бу нәрсәне алтын бирәм дисәң дә, кибеттә дә, мытыйста да табып булмаганны беләсеңдер инде, шулай бит? Ярар, дәшмәсәң дәшмә, ахмак булмасаң, белергә тиеш син аны. Ә мин менә табып кайтып киләм шуны. Әллә кайдан да түгел, үзебезнең күрше авылдан Кашкалактан алып кайтып киләм мин аны, аңладыңмы? Ярар, дәшмәсәң дәшмә. Ну, мин синең аңлаганны беләм. Бүтән яктан мактар җирең булмаса да, башың эшли синең. Ну вәт, мин шушы реминне Кашкалактан табып алып кайтып киләм бит менә. Аның әле иң кызыгы шунда, колхоздан түгел, трактористлардан да түгел, техникага сукыр, бер тиенлек тә катнашы булмаган Сөли Шәвәлие дигән бер кешедән сатып алдым мин моны. Хөкүмәт куйган бәясе чүп кенә бу реминнең. Сөли абзаң аны миңа 100 тапкыр кыйбатрак сатты. 2 сарыкта бер савыт түләп, алып кайтып киләм мин буны мәстәкәйне. Менә шунда мин хатын-кыз миңа ярамый дип конфетләнеп, мәгариштән баш тартып кара син. Ул сиңа бу берсен мәңге бирәчәк түгел. Нигә бирсен? Теләсә кайчан, теләсә кайсы колхозга мәгаришләп сата ич ул аны. Менә шулай инекәем. Кайчакта теләмәгән эшләрне дә эшләргә туры килә Фәйрүзә апаңа. Ә син, понимаешь, председательнең бу шактый сәер, ләкин нигездә хакыйкатькә туры килә торган фәлсәфәсен тыңлап килә торгач, кайтып җиткәннәрен сизми дә калды Рауил. Атны капка төпләренә китереп туктаткач, Фәйрүзә апасы кинәт айнып китте. Ләкин нәкъ бүтән вакытындагыча җитди итеп: "Ярар инде, Рауил, кайда булган шунда калсын, яме? Мин дә терек кеше, мин дә адәм баласы бит. Председатель булсам да, иңелек кеше бит мин. Ә хәзер бар, иренмичә генә шушы атны дворга илтеп тугарып кайт инде", диде дә, теге шактый авыр реминне җиңел генә итеп култыгына кыстырып, җиргә нык басып, өйләренә кереп китте. Рауил шәп булды әле бу. Югыйсә, каравылга ничек барырмын дип куркып тора идем. Булай булгач, эш пеште. Ат белән генә барам икән дип куанып, башта ашап чыгу нияте белән атны үз өйләренә борды. 19-нчы бүлек. Комсомолга кергән ул көн әнә шулай шатлыклы да һәм бик кыен да булып, Рауилнең күңелендә мәңгегә уелып калды. Аннары классларында беренче тапкыр комсомол җыелышы булды. Рауилне комсорг итеп сайладылар. Тик мәктәп комсомол комитеты секретаре Килдиков әнәскенә: "Сез яхшылап уйладыгызмы, иптәшләр? Назмутдинов мондый зур довериене акылга алырмы?" дип шикләнү белдерде. Ләкин аңа карап кына классташлары шөбһәләнмәде. Рауил үзенә йөкләгән эшне тырышып бирелеп үтәде. Кирәгеннән артыграк та тырышмады микән әле. Көннәрдән бер көнне аның комсомолец Нәҗметдиновның эшен тикшерделәр. Класс бюросында гына түгел, мәктәп комсомол комитеты бюросында. Көн тәртибендә 2 мәсьәлә. Комсомол комитетының алдагы айга планнарын раслау һәм комсомол члены Рауил Нәҗметдиновның тәртибен тикшерү. Бюро членнары 7 кеше. Шуларның берсе Рухия Басирова, икенчесе Әнәс Килдиков. Бюро утырышы башланды инде. Беренче көн тәртибен хәл итәләр. Аннары Рауилне дәшәргә тиешләр. Әлегә ул залда көтеп утыра. Зал тып-тын. Укучылар дәресләрен тәмамлап өйләренә таралыштылар. Алар тәртиплеләр шул. Ә менә Рауил юләрлеге аркасында көтеп утырырга мәҗбүр. Кызык. Мәктәп буш, ә һавасы авыр. Үзләре кайтып китсәләр дә, балаларның исе калган. Бюро членнары җидәү. Ә Рауил бер үзе булачак. Рауилнең язмышы шулар кулында. Ни эшләтерләр икән аны? Бер караганда Аллай зурлап куркырлык сәбәбе дә юк кебек инде кебеген. Шулай да, план мәсьәләсен хәл иткәннәр булса кирәк. Әнә бюро членнарының берсе, 10нчы класс укучысы ишектән башын тыгып, Рауилгә кул изәде. Рауил бүлмәгә кереп, иң арттагы партага утырмакчы иде. Комсомол комитеты секретаре Әнәс Килдиков, теге чакта Рауилнең тышын сындырган Әнәс, үзләр янына өстәл тирәсенәрәк утырырга кушты. Аннары ул алдында яткан кагазларны читкәрәк этәрде дә аяк үрә басты. Тамагын кырып куйды, башын чиеп, кара бөдрә чәчләрен сыпырган булып, асылда исә сүзен ничек итеп тәэсирлерәк башлау турында уйланып, түшәмгә текәлде.
Шул чакта ишек ачылды һәм Килдиковтан рөхсәт сорап, мәктәп партоешма секретаре Рауилләрнең класс җитәкчесе Суфия Гайнетдиновна килеп керде. Аның кайсы якны яклаячагы билгеле булмаса да, ул кергәч, Рауилгә җиңелрәк булып китте. Үзе кергәч, ничектер каушабрак киткән Әнәскә Суфия Гайнетдиновна дәвам итегез дигәнне аңлатып ым какты. Һәм Әнәс сүзгә кереште. Безнең алда иптәшләр, диде ул, хәзер бик ямсыз мәсьәлә тора. Файдалы эшкә кулланасы кыйммәтле вакытыбызны 8нче Б-ның комсоргы Назмутдинов Равилнең персональ эшен тикшерүгә әрәм итәргә мәҗбүрбез. И вот, ни өчен шулай килеп чыкты, иптәшләр? Соңгы вакытта комсомолец Назмутдиновның тәртибе бик каты бозылды. Бу каян күренә? Хәзер мин сезгә сөйлим. Китте шуннан, Равилнең кайда, ничек комсомол исеменә тап төшергәннәрен санап. Узган дүшәмбедә дәрескә 1 сәгать соңга калып килүендә, бер көнне бөтен класс тригонометриядән мәсьәлә шишеп утырганда, кычкырып җырлап җибәрүендә, тарих дәресендә укытучы Абдулла Мифтаховичны сораулар биреп өйрәтүендә, татар теле укытучысы Такташның «Җир безнеке булыр, ачулансак, шлем кигертербез айга да» дигән шигъри юллары космополитизм рухы белән сугарылган дигәч, югапа, Такташ дөрес язган. Менә күрерсез әле. Озакламый аның хыялы чынга ашачак, дип кычкырып, галимнәр тарафыннан әйтелгән һәм дәреслектә басылып чыккан фикергә каршы килүендә, психология укытучысы Наҗия Гыбаевнаны бөтен класс алдында хур итүендә бик җентекләп, иренмичә сөйләп чыкты. Өстән караганда, Килдиков сөйләгәннәр барысы да дөрес иде. Тик шунысы бик гаҗәп тоелды Равилгә. Килдиков аның бер генә гөнаһын да калдырмый санап чыкса да, теге чакта Рухиянең биленнән оятсыз рәвештә тотканы өчен Килдиковның яңагыннан ут чыгарганын әйтергә никтер онытты. Анысын да әйткән булса, Равил аңа бирәчәк җавабын да әзерләп куйган иде. Син ул чакта үзеңә эләктергән өчен рәхмәт кенә әйтергә тиешсең миңа, Әнәс. Әгәр шул вакытта мин акылга утыртмаган булсам, бүген менә монда комсомол комитеты секретаре булып, мине тикшереп утырулар тәтемәячәк иде сиңа. Утырырга туры килсә дә, анда өстәл артында мине гаепләүче булып түгел, менә монда парта арасында үзең гаепләнүче булып кына утырган булыр идең, дип әйтмәкче иде. Дөресе дә шулай иде аның. Равил теге чакта әзрәк майлап алганнан ары бик нык үзгәрде Килдиков. Яхшы якка үзгәрде. Ләкин шулай булуга да карамастан, Равил фикеренчә, мәктәп комсомол комитеты секретаре булырга ул лаеклы кеше түгел иде. Укулары ягыннан булсын, тәртибе, кешелеге ягыннан булсын, Килдиковтан күп тапкыр лаеклырак комсомоллар да бар иде алар мәктәбендә. Әнәснең башкалардан өстенлеге тик шунда гына. Ул русчаны бик шәп белә һәм җыелышларда юк кына нәрсәләрне дә зур итеп күтәреп чыгып, озаклап сөйли ала. «Я, иптәшләр», диде Әнәс Равилне бетереп салганнан соң бюро членнарына мөрәҗәгать итеп. Тагын кем сөйләмәкли? Башлап Рухия сөйләр шикеллерәк тоелган иде Равилгә. Чөнки менә шушы бюрода утыручылар арасында Равилне иң яхшы белүче кеше Рухия бит. Шуңа күрә, яклап ук булмаса да, һич югында минем өчен азрак аптырап, борчылып башта ул сөйли башлар дип көтте Равил. Аннары Рухия гомумән сүз эзләп күршегә керә торганнардан түгел. Килдиков кебек үк атлыгып тормаса да, җыелышларда шактый еш шума сөйли һәм активлар чутында йөри торган кыз иде. Тик бүген ул сүз алырга ашыкмады. Киресенчә, миңа сүз бирмәсәләр генә ярар иде дигән сыман башын астка иде. Башкалар арасында да сөйләргә теләүче күренмәде. Килдиков тагын бер кат «Пожалуйста, кем сөйләмәкли» дип әйтеп карады. Ләкин бюро членнарыннан берсе дә кузгалмады. Башкалар өчен дә, Равил өчен дә авыр, уңайсыз минутлар иде бу. Шул киеренке тынлыктан класс җитәкчесе Суфия Гайнетдиновны коткарды. Бәлки, Нәҗметдиновның үзенә сүз бирергә кирәктер, диде ул. Әйдә, Равил, аңлат бюрога. Нигә шулай комсомолга хас булмаганча тота башладың син үзеңне? Бюро членнары да аның фикеренә кушылуларын белдереп, авыз эшләреннән мыгырданышып куйдылар. Сүз бирелә Назмутдиновка, диде Килдиков эчке бер канәгатьлек белән. Тегенең сүзен бөтенләй ишетмәгәндәй, Равил кыймшанмыйча утыра бирде. Шуннан да яхшысы юк иде бу ишракта. Әнә бит, Килдиков аның никадәр гаебен фаш итте.
Адвокат яллап яклатсаң да, акланып булырлык түгел. Дөрес, дүшәмбе көнне дәрескә соңарып килүнең сәбәбе бар иде барын. Кар яуганнан бирле Рауил Шүкәйгә олы әйләнеш юлдан түгел, турыдан үзе салган эздән генә барып кайтып йөри иде. Үткән дүшәмбе көнне дә әнә шулай үз юлы белән мәктәпкә барышлый, ап-пак һәм тип-тигез кар өстендә бүрек сыман булып күпереп торган саргылт кар иеме күзенә чалынды аның. Нәрсә икән ул дип кызыксынып, шул саргылт иемнең янына барып җитүе булды, чак кына аркан авып китмичә калды. Теге ием йомарланып йоклап яткан куян булган икән. Рауил килгәч, куян куркып уянып, үзен үзе 2-3 метрга читкә ыргытты да, озын колакларын сыртына салып, күз ачып йомганчы юкка да чыкты. Ярый, булган биткән, шуннан соң үз юлы белән китеп кенә барасы бит инде Рауилгә. Ләкин күрәчәк күз йомдыра икән шул. Әгәр куян бик каты курыкса, озак яши алмый. Йөрәге ярылып үлә икән дип сөйләгәннәрен ишеткәне бар иде Рауилнең. Кем сөйләгәне дә хәтерендә. Әлеге дә баягы шул ашыгыч ярдәм Юсуф абый сүзләре иде бу. Менә шул исенә килеп төште дә, туктале. Үлә башласа, ул җан биргәнче суеп өлгерермен дә, башта мәктәпкә алып барып, үзем куып тоттым дип бераз шыттырып, Рухияны шаккаттырырмын. Аннары өйгә алып кайтып әнигә куян бәлешеп пешертермен дип өметләнеп, тегенең эзе буйлап куа китте. 5-6 километр чамасы артыннан йөгереп тә карады. Әмма куян таш йөрәкнең үләргә һич тә исәбе юк иде. Рауил якынайганчы ял итеп, озын колакларын тырпайтып утырып тора да, 150-200 метр ара калгач, тагын сыпырта иде ул. Әнә шул имансыз куян артыннан йөреп, 1 сәгатькә дәрескә соңга калды Рауил. Куян качты да котылды, Рауилне эләктерделәр менә. Тригонометрия дәресендә җырлап җибәрүе дә ялгыш кына килеп чыккан иде. Бөтен класс дөньяларын онытып мәсьәлә шише. Каләм кыштырдавыннан һәм классташларның ара-тирә көрсенешеп, борыннарын тартып куюларыннан башка шылт иткән тавыш та юк. Укытучы Сөләйман Габдуллович та үз эше белән мәшгуль. Акрын гына атлап, укучыларның мәсьәлә ничек шишүләрен күзәтеп, парта араларында йөри. Рауилгә күңелсез. Чөнки ул классташлары шишеп азаплана торган әлеге мәсьәләне кичә кичтән үк шишеп куйган иде инде. Гомумән, гадәте шундый аның. Алдагы дәрестә үтергә тиешле физика законнарын, математик теоремаларны һәм шуларга нигезләнгән мәсьәләләрне үзлегеннән эшләп куярга ярата. Ә менә шул хәлне Габдуллович нигәдер бик үк ошатып бетерми. Үзе аңлатканчы ук Рауил белеп барганга хәтере каладырмы, әллә гомумән Рауилне яратмый торгандырмы, анысын әйтүе кыен. Ләкин шунысы көн кебек ачык. Гел Рауилгә бәйләнергә генә тора. Үзе инде кичтән үк шишеп куйган мәсьәләне иптәшләре яңа гына шишеп азапланганда, тик утырганчы эш булыр ичмасам дип, берәр язучының романын яки повестен укый башладымы, Габдуллович шыпырт кына килеп җитә дә, китабын алып китеп, булай да буаз сыер шикелле күбенеп торган, почмакларында калайларына тикле кубып беткән котсыз портфеленә тыгып куя. Әле Килдиков искә алып киткән көнне дә шулайрак килеп чыкты. Парта астында гына тотып, Рауил Пушкинның капитан кызын укый башлаган иде. Ләкин 2-3 минут үтүгә Габдуллович йомылып кына килде дә, аның китабын тартып алып та китте. Капитан кызыннан да мәхрүм калгач, тагын шул эше юклыктан аптырап, Рауил тәрәзәгә быздан ясалган бизәкләргә карап утыра башлады. Башка кешеләргә ничектер, әмма җентекләбрәк карап торган чакларында Рауилгә тәрәзәдәге бызда әллә нинди сурәтләр күренә башлый. Ул көнне тәрәзәгә ап-пак чәчәккә күмелеп утырган шомырт агачы рәсеме ясалган иде. Әнә шул шомырт чәчәкләренә карап утыра торгач, Рауил күз алдына искиткеч җылы, кояшлы һәм хуш исле май көне килеп басты. Аннары ул Рухия белән шул ап-пак шомырт чәчәгенә күмелеп утырган урманга кирип китте. Агачларда да чәчәк, җирдә дә чәчәк иде урманда. Бөтен дөньяга сулап туймаслык хуш исләр таралган. Шул хозурлыкка, шул матурлыкка куанышып кошлар сайраша. Башта әкрен генә, тыелыбрак кына сайрыйлар. Аннары тавышлары һаман көчәя, ачыла бара һәм тоташ бер симфонияга әверелә. Юк, симфония генә дә түгел. Симфониягә аңа дирижер җитәкчелек итә диләр бит. Аның ничек дирижерлык итүе төрле шартларга һәм үз кәефенә бәйле була. Монда исә табигать үзе дирижер.
Ул бер кайчан да алдашуга, ялгышуга юл куймый. Кәефе дә һәр вакыт яхшы аның. Барча җан иясен тигез күрә ул. Шуңа аның җырында бернинди дә ясалмалылык юк. Ихтимал менә шушы гомеренә бер елмая белмәс Габдулыч та аз булса да тоя торгандыр әле аның тәэсирен. Чәчәкләр исенә исереп, кошлар сайрашуына хәйран калып, рухиясе белән җитәкләшеп бара торгач, дәрестә утыруын бөтенләй онытып, үзе дә сизмәстән җырлап җибәргән иде ул көнне Равил. Бары тик шул гына иде аның сәбәбе. Килдеков әйткәнчә, һич тә аңлы рәвештә тәртип бозып утыру түгел иде аның уенда. Тарих укытучысы Абдулла Мифтаховичка биргән сораулары да аны хөрмәт итмәүдән түгел, бабаларыбызның элек ничек яшәгәнлекләрен тирәнрәк, ачыграк белергә омтылудан гына иде. Такташның космополитлыгы мәсьәләсенә дә совет галимнәренә ачу итеп түгел, бәлки үзенең йөрәк кушуы буенча гына каршы чыккан иде. Психология укытучысы Наҗия Гобаевнага шулай ук бернинди дә үче юк иде Равилнең. Хикмәт бары тик шунда. Ул укытучы үзен бик тә белдеклегә саный, бик игътибарлы булып кылана. Бер карау белән теләстә кайсы укучының нәрсә уйлаганын белеп алам дип сөйли. Класстагы барлык укучыларны исә игътибарсызга һәм бик тә инде наданга исәпли иде. Равилнең гадәте шундый. Кеше сөйләгән сүзләрнең барысына да шундук ышанып җитә алмый. Кайчакта хәтта укытучы сүзенә дә. Гүнах шомлыгына каршы Наҗия Гобаевна сүзләренә дә бик үк ышанып бетмәде ул. Һәм аның ни дәрәҗәдә игътибарлы икәнлеген үзе тикшереп карарга булды. Бер көнне ул дәрескә керергә тиешле тәнәфестә укытучы урындыгына акбур кисәген куйды. Наҗия Гобаевна дәрескә кереп класс белән исәнләште дә, берни абайламыйча теге урындыкка килеп утырды. Укучылардан алдагы дәрестә биреп җибәрелгән материалны сөйләтте. Аннары урыныннан купты да, такта янында арлы-бирле йөреп, яңа материалны аңлата башлады. Аның кара йон юбкасының арты аппак иде. Менә шул хәлне күреп, бөтен класс башта елмаеп кына, аннары кычкырып ук көләргә тотынды. Үзенең акыллы һәм кызык итеп сөйләвеннән көләләр дип уйлады булса кирәк, Наҗия Гобаевна башта артык игътибар итмәде. Киресенчә, рухланыбрак, кычкырыбрак кына сөйли башлады. Класс әле һаман көлүен дәвам иткәч, җитәр дигәнне аңлатып, тавышын калынайтты. Ләкин башка вакытта аның шул кисәтүен сизеп, тып-тын булып кала торган класс бу юлы тыела алмады. Наҗия Гобаевнаның муен тамырлары һаман юаная, бит алмалары күзгә күренеп агара барды. Һәм ул ниһаять шартлады. Сөйләп торган җиреннән кырт туктады да, Равилгә текәлеп һәм күзләрен калайландырып, "Нигә шушылай ржаеша бу класс, комсорг? Кайда Аюби итәләр?" диде. Бик каты кычкырырга теләп әйтсә дә, артык нык ачулы булганлыктан аның тавышы нечкә һәм хәлсез килеп чыкты. Класс тагын да ныграк кычкырып көлеп җибәрде. Башка вакытта да бик кызу, нервлы Наҗия Гобаевна эшләр булайга ук киткәч түзә алмады. Сорауына Равил җавап биргәнне дә көтеп тормастан, бер тузып класстан чыгып китте. Әгәр аз гына сабыр иткән булса, Равил аңа әлеге көлкегә үзе сәбәпче икәнлеген әйтеп, мәсьәләне аңлатып бирмәкче һәм гафу үтенмәкче иде. Ләкин соң иде инде. Равил әнә шулай уеннан уймак чыгарып ташлауына үкенеп утырганда, укыту мөдире Наталья Георгиевнаны ияртеп, Наҗия Гобаевна әйләнеп тә керде. Шуннан соң Равилне тәнәфестә тагын Хәнифә Вәлиулловна кабинетына чакырттылар. "Я Нәҗметдинов, көтәбез сине", диде Суфия Гайнетдиновна, әле һаман да кыймшанмыйча утырган Равилгә. "Аңлат бюро членнарына ничек итеп шушы тәртипсезлекләрне эшләүгә барып җитүең турында." Мондый чакта, җитмәсә тагын Рухия дә карап торганда, акланырга азаплану егетлек булмас иде әлбәттә. Шуңа күрә Равил кырмыска ясына таяк тыгып тормаска, сүз озайтмаска булды. "Мин гаепле иптәшләр", диде ул. "Килдеков сөйләгәннәрнең бөтенесе үк булмаса да, күбесе дөреслеккә туры килә. Ләкин булар берсе дә Килдеков әйткәнчә дошманлык нияте белән эшләнгән нәрсәләр түгел. Уйлап җиткермәү маркасында ялгыш кына килеп чыккан нәрсәләр бу. Мин үземне акларга җыенмыйм. Нинди җәза бирсәгез дә мин риза. Тик мине комсомолдан гына чыгармагыз. Ышаныгыз, киләчәктә бер кайчан да мондый юләрлекләрне эшләмәм. Комсомол исеменә тап төшермәм. Син бит инде бала түгел, Нәҗметдинов. Класста иң улы укучы, комсорг, бүтәннәргә үрнәк булырга тиешле кеше син. Ә син
Үзең башлап тәртип бозасың, дип, Рауилне бюро членнары нык кына кыздырдылар. Ләкин Килдековның комсомолдан чыгарырга, мәктәптән куырга дигән фикерен берсе дә якламады. Суфия апа да, эшне алай ук зурга җибәрергә кирәкмәстер. Минемчә, Нәҗметдинов алай ук ышанычсыз укучы түгел. Биргән сүзендә торыр, дип сөйләгәннән ары, Рауилгә каты шелтә бирү белән генә шикләнделәр. Дөрес, монысы да кечкенә җәза түгел иде түгелен. Ләкин монысына гына түзәргә була. Монысы ул тикле үк куркыныч түгел иде инде. 20-нче бүлек. Бюро утырышы тәмамланганда караңгы төшкән иде. Рауил башкалардан алданрак чыкты да, чаңгы бауларын рәтләгән булып, мәктәп ишеге төбендә Рухияне көтә башлады. Шунда аны ялгызын гына туры китереп, әнә сөйләгәннәргә карап, минем турыда син дә начар уйлый күрмә тагын, мин ул әйткәнчә явыз кеше түгел Рухия дип әйтмәкче иде ул. Аннары, әгәр дә йөрәге җитсә, соңгы вакытларда син нигәдер миннән читләшә башладың, кызый. Алай итмә. Әйдә көз көне теге имән төбендә дәрес әзерләнеп йөргән чаклардагыча үзара дус булыйк яме, дияргә дә ниятләгән иде. Әмма аның бу ниятенә дә тормышка ашу насип булмаган икән. Кыз ялгызы гына түгел, буш мәктәп залын яңгыратып көлә-көлә Килдеков белән бергә чыгып килә иде. Ә иң яманы шул, Килдеков Рухияне култыклап угалган иде. Бу хәлне күргәч, Рауилнең аяк астындагы җирләр чайкалып киткәндәй булды. Ләкин ул сыр бирергә теләмәде. Тегеләрне күрмәгәнгә салышып, чаңгы бавына тотынды. Шул арада сизеп алды. Рухия дә секундның 1000-нән берелешендә генә булса да, каушап, сискәнеп китте. Әмма шундук ясалма елмаеп һәм Рауил өчен борчылган атлы булып, "Бәй, Нәҗметдинов, нишләвең бу? Әллә төнгә каршы авылыгызга кайтырга җыенасыңмы?" диде. Рауил дәшмәде. Рухияның Килдековка култыклатып чыгып килүенә шул тикле хәтере калган. Сүз әйтерлек хәле дә юк иде. Аның үпкәле карашын сизенеп булса кирәк, Рухия: "Ни булды сиңа, Нәҗметдинов? Нигә булай төсең китте?" дип, аптыраган кыяфәт белән Рауилгә таба омтыла башлаган иде. Ләкин Килдеков ирек бирмәде. "Мишать итмә кешегә, Рухия, айда", диде дә, култыклаган хәлендә җилтерәтеп кызны алып чыгып китте. Бер Рухия генә шушылай кыйбласыз аумакаймы, әллә кызларның бөтенесе дә бер чыбыктан сөрелгән микән? Әле кайчан гына мәктәптән бергә кайткан чакларында, сүз ере сүз чыкканда, Килдековны бердә алай мактамый торган иде ләбаса шушы кызый. Мактанчык, гөрбиян, эгоист кына дип җибәрә торган иде. Ә хәзер әнә Килдеков аны мәктәп ихатасының аргы почмагына, интернат ишеге төбенә кадәр үк илтеп куйды. Әнә һаман китергә җыенмый әле. Сөйләнеп торган була. Ә Рухиясе шырык-шырык көлә. Шул буш бугазның буш сүзләрен рәхәтләнеп тыңлап тора. Булай булгач, теге эшләпә белән дә шушылай кылана торгандыр бу, мөгаен. Узган октябрь бәйрәме кичендә Рауилне бик ансат кына калдырып китүе дә тикмәгә генә булмаган күрәсең. Ул чактагы хәлләрне Килдековка да мөгаен шушы кызы сөйләгәндер әле. Уйландыра торган хәлләр бар монда. Бар. Әй, кадалып китсеннәрлә. Аларның кыланышларын үз күзләре белән күреп калуы әйбәт булды әле. Акыллырак булыр Рауил киләчәктә. Югыйсә, Рухия дә Рухия дип, шул аумакайны изге фәрештә итеп күреп, тәки авызын ачып йөргән булыр иде. Тегеләргә ачуы чыкканга гына игътибар итмәгән икән. Азрак тынычланып, кайтырга дип чаңгыларын кия башлагач, бик нык буранлап тора булып чыкты. Җире дә шәп иде. Дөнья бүген аеруча караңгы һәм шомлы сыман тоелды Рауилгә. Барыннан да хәтеррәге шул, җил бер юнәлештән генә исми. Әле бер яктан, әле икенче яктан китереп бәреп, выж-да-выж сызгырып, уйнаклап тора. Мондый чакта 8 километрдагы Ташы елгага кайту уен түгел. Бер кирегә китсә, гел кирегә тәгәре икән шул адәм баласының эшләре. Тәкә әнәсенең бюро утырышын шушылай соң үткәрүен кара инде син. Беренче смена дәресләре бетүгә бюроны җыйган булса, Рауил инде күптән Ташы елгасына кайтып җиткән булыр иде.
Рауил басу капкасын чыккач, буран отыры нык котыра башлады. Вакыт-вакыт шундый итеп дулатып җибәрә, күз ачарга да мөмкинлек юк. Кайтмыйча ярамый Рауилгә. Мондый ямсыз чакта түгел, җилсез, аяз көннәрдә аз гына соңарса да ут йотып тора әнисе. Бу мәшхәрдә кайтмыйча калса, бөтенләй тилегә сабышуы бар. 21-нче бүлек. Әйләнешрәк булса да, ышанычлырак булыр дип, Рауил олы юлдан кайтырга чыккан иде. Барбыр файдасы булмады. Шүкәй фермаларын үтеп, берәр километр бару белән юлдан язды. Себертеп тору өстенә күктән дә ишеп яуганлыктан кар юлны бөтенләй күмеп киткән иде. Күрә торып, үлемгә барып булмый бит инде. Юлны таба алсам, кире Шүкәйгә генә кайтырмын дип, әллә ни гомер эзләп караса да, юк. Тәки таба алмады Рауил юл катысын. Җиле дә тәртипсез искәнлектән, Шүкәйнең кай якта калганлыгын да чамалавы кыен иде. Шүкәйгә кире кайтудан өметен өзгәч, ни булса шул булыр дип, чамалап кына авыллар ягына атлый башлады ул. Ләкин ташы елга ул уйлаган якта булып чыкмады ахырсы. Инде 4-5 сәгать баргандыр, кайтып җитә алганы юк әле. Кая ул сиңа кайтып җитү, хәтта Шүкәй белән ташы елга арасындагы урманга да җитә алмады әле. Хей, урманга җитсә, анда барып җитсә, ташы елгага күзен бәйләсәләр дә кайтыр иде. Ичмаса, өтергән тавыш ишетелмәсме дип, туктап тыңлап та карый Рауил. Юк шул. Җил улавыннан башка берни дә ишетелми. Берәр җирдә ут яктысы күренеп китмәсме дип, текәлеп, тирә-якларына да караңгылап бара. Анысы да юк. Арыды инде ул. Бик нык арыды. Аякларындагы чаңгыларын көч-хәл белән генә сөйрәп бара. Эх, менә шушы йомшак кар өстенә сузылып ятасы иде дә, ярты сәгать кенә булса да, хәл җыеп, шерем итеп аласы иде. Ләкин юк. Ярамый ала итергә. Әнә 35-нче елның кышында Рауилнең әтисе шул аз гына ял итәм дип карга ятып тору аркасында харап булган ләбаса. Яткан да йоклап киткән. Дөрес, иртән табып алып өйләренә китергәннәр аны китерүен. Тик эш узган булган шул инде. Кар өстендә төн кунганда тигән салкыннан мантый алмыйча, үпкә авыруыннан үлеп киткән ул бишракай. Юк. Әтисе ялгышын кабатларга һич тә ярамый аңа. Ярамый. Эх, булсын иде хәзер бер чүмеч салкын су. Бүтән араганнары онытылып, җаннары кинәнеп китәр иде Рауилнең. Юк. Бер чүмеч кенә җитмәс иде аңа. Бер чиләк эчәр иде ул хәзер. Әгәр туйганчы эчәргә мөмкинлек булса, тагын бер тәүлек адашып йөрсә дә, бер сүз дә әйтмәс иде. Кар нәрсә ул? 2 чиләк карашагандыр инде Рауил. Ләкин сусавының тамчы да басылганы юк әле. Төтен исе дә килми ичмаса. Берәр яктан төтен исе килсә, тотар иде дә шунда таба китәр иде Рауил. Булай кая барганын шайтан белгәнме аның? Шулай ук бер урында озак басып торырга да ярамый. Бик каты тирелгән бит ул. Каны ыешып, бөтенләй хәлсезләнеп китүе бар. Таң атырга ерак микән әле? Бик күп вакыт үтте бит инде ул юлга чыкканга. Шушылай бер дә юктан катып үләр микән ни инде ул? Юк, нишләп үлсен ди ул? Яши әле ул. Тәкә әнәсләргә, аумакай рухияләргә үч итеп, дөньясын җимертеп яшәячәк әле Рауил. Һәм моннан соң рухияне бар дип тә белмәячәк. Булды. Җитте. Гарык. Моңарчы да шул анасының тәти кызы Рухия да Рухия дип тинтәкләнеп күп йөрде инде ул. Рухия әне уйлап та бирмичә әнәс белән култыклашып йөри икән анда. Әйтәм аны соңгы вакытларда кылтайыбрак киткән шикелле иде. Менә хикмәт нәрсәдә икән. Юк. Бүтән әйләнеп тә карамаячак аңа Рауил. Тик менә исән-сау өйләренә генә кайтып җитсен. Их, адашканнарга юл күрсәтүче Хызыр Ильяс чын булсын да, салкын су китереп бирсен иде хәзер, Яна бит ишкәйләре, ялкынсыз яна. Әнә, бер кара нәрсә күренә бит анда. Әнә кыймылдый да үзе. Шу, монда таба килә ич ул. Атлы кеше түгел микән? Әйдәле егет.
Шуңа таба барып кара әле. Чанасына ук утыртмаса да, ичмасам, шуның изеннән барырга булыр. Юк, булмады. Янына барып җитәм дигәндә генә, атлы тагын арырак күчте, аннары бөтенләй күздән югалды. Рауил өметен өзеп туктап калгач, тагын пәйда булды. Янына бара башлагач, тагын юкка чыкты. Шулай да юк нәрсәгә алданып, өметләнеп гел алга баруның файдасы тиде. Инде тамам хәле бетеп, менә егылам дип барганда, ул бер салам эскертенә төртелде. Монысы тегеләре шикелле мираж гына түгел, бусы чын салам эскерте иде инде. Аруы да, тәкатьсез булып сусавы да онытылып китте Рауилнең. Ярый бу ярый дип куанып куйды ул. Чаңгыларын салып, кар күмеп китмәсен өчен эскерт буендагы көрткә кадады да, эскертнең җиргә аркан ягына чыкты. Кая әле? Тикшереп карыйк әле, нәрсә саламы икән бу? Ура! Борчак саламы икән ләбаса. Шәп бу шәп, борчак саламы җылырак та, йолкыр өчен ансатрак та булырга тиеш. Булай булгач, үлми инде Рауил. Яши әле ул булай булгач. Салам эскертендә туңып үлгән кеше турында ишеткән юк әле аның. Ә менә шушындый борчак саламы эскертендә яшәгән кешеләрне күргәне бар. Бер елны Ташы елга каршындагы шушындый эскерттә әче суык январ айында унлап чегән бер атна яшәп киттеләр. Зурлары гына түгел, балалары да бар иде. Алар да катып үлмәде. Эх, булсын иде хәзер Рауилнең кесәсендә шырпы, ягып җибәрәсе иде дөрләтеп ут. Шулай да Рауилнең эшләре ярыйсы хәзер. Бер уч салам йолкып алган сайын куышы тирәнәя бара. Ә менә әнисе ни хәлдә икән аның? Ул бичараның күзенә йокы керми инде бүген. Көткәндер дә, Рауил һаман кайтмагач, авылга үзе барырга мәҗбүр булгандыр инде. Бүген исән-сау шушы төнне үткәреп, өйләренә кайтып җитә алса, үтерәбез дисәләр дә бүтән вакытта булай сынга калмас иде Рауил. Менә тырышкач була икән ләбаса. Рәхәтләнеп бер кеше кирип ятарлык өйә ясап куйды Рауил. Кирип ятарга кирәк. Ихтимал иртәгә бураны да басылыр. Басылмаса, көн яктырылгач, ничек тә юлны табарга булыр әле.